Sizge yaş balalar kışkı kişte Şolı ide oturasız yakın işge Oturasız rahatlanıp dizilişip Şatlık sizge umaysızlık kilmi hiçte Hiç koysığız tanış tügül hasret birle Oturgansız matur gana ret birle Qışqı kişinin asonlığın sezmisiz de Ənkəgiznin söylegəni əkiyyət birle Haylakar ateş. Birin zamanda bek matur, bek batır bir ateş bulgandı. Ateş bir vaqt uramda yurganda oltin baldoq topa da onu mo'yinina kiyib qo'yadi. Buni bir boy ko'rib atashga aytdi. Altın baldağını bir atnağa mine birip turalı. Min sina para verirmin. Şulay degach atash ishona. Boyga bir atnağa baldağın berib, tara olib qaytib ketdi. Bir atna o'tgach, boydan borib baldağın so'ray. Boy bermişe atashni o'p qaytarib jibaradi. Atash 2 kun qayg'irib yurida, boy yanına tag'in bormoqchi bo'la. Bora deb u atashga bir oy ushray. Ateş. Koya barasın. Men bayga oltin baldağımni sırarga baram. Min de barayım eli. Ayda, menim ishga kir. Ayu atashning og'zidan ishine kirib ketadi. Tag'in ketadi bu atash. Bora bo'ri ushray buna. Shulay biroz kuylashib olgandan so'ng bo'ri de atash ishine kiradi. Atash davom etadi. Endi tulki da ushray. Ul da atashning qoya yo'l tutganini bilgach, onun ishine kirib o'tira. Mana endi atash boyga borib jetadi. Qopqa boshına ushib biladi, qishqira boshlaydi. Bayabay, oltin baldaqni ber. Boy xizmatchilarini atashni tutarga qo'shadi. Shundan atashni tutib, qozlar talab o'tirsin deb atashni qozlar yonina yabalar. Obzorga yabu bilan atash Tulki, sig'ishdan. shulay deyuga tulki atash ishidan chiqib, butun qozlarni oshab bu bitiradi, yangadan atash ishine kirib qo'shadi. Ulayda bo'lmag'ach, ikinchi kunni atashni sariqlar yakalar obzorina yabalar. Yabu bilan atash tag'in qishqiradi. Buri, sig'ishdan. Shulay deyuga bo'ri atash ishidan chiqib, butun sariqlarni bu o'tiradi, atash ishine kirib yo'qoladi. Üçüncü kunni endi obtirag'ach atashni otlar tebib o'tirsin deb otlar obzorina yabalar. Atash tag'in obzorga yabu bilan qishqiradi. Ayo, sig'ishdan. Vay deyuga oyim chiqib butun otlarni qiynab o'tiradi, atash ishine kirib o'tira. Endi bulayda bo'lmay ekan deb atashni 4-chi kunni quyuga tashlaylar. Quyuga tashlaw bilan atash qishqiradi. Suv, kirishga. Shulay deyuga quyudagi butun suv atash ishine kirib bitadi. Atash bunda da o'lmay qoladi. 5-chi kunni mishga bek kuchli o't yog'ib, yonib o'lsin deb atashni mishga atalar. Atash mishga kiruv bilan qishqiradi. Suv, sig'ishdan. Suv atash ishidan chiqib, o'tni sindiradi, yangadan atash ishine kiradi. Atash tag'in o'lmay qoladi. Bulayda bo'lmag'ach, atashni qozonga solib pishirib osharga bo'lalar. Qozonga solib quyulari bo'la, atash qishqirib jibaradi. Suv, sig'ishdan. Bütün quyi suvi atash ishidan chiqib, qozonda qaynab o'tirgan shunpani da suvitib bitiradi. Qozondan toshib chiqib, o'choqni da sindiradi. Mana atash qishqiradi. Ayo, tulki, buri, sig'ishdan.
Аю, бүре, түлкі іштен бір артлы шығып, байының қызметшілерін қуып кері башлайлар. Оларны қинайлар, бүтін үйдегілерін қорқытып бітірелер. Аннары байдан әтәшнің балдағын алып, күліше-күліше қайтып кетелер. Міне, кішінің алтын балдағына қызықсаң, шулай бұлай екен ол. Bir saat yarım kaderle oynağaç, indi şayat bir saatsiz tirlemem dip uylağaç, yügürüp çıktım sudan, tiz kindim öz başım.
үзем, әллә нидән, юк янымда юлдашым. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч хатын утырган басмада. Көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлә утыра тускыган сачан тарап. Тынды алмыйча торам, куркып кына тешне кысып, шул яр буендагы куя агачларга посып. Сачларым үргәч тарап, сикерде, төште суга ул. Шунда да китте, тәмам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә кердем басмага. Җан оныткан ахры, калган тарага басмада. Як-ягымда һич кеше дә юклыгын белдем дә мин чаптым авылга. Таракны тиз генә элдем дә мин. Күрмимен алны вә артны, иш чабам мин, иш чабам, ашыгам, тирлим, пешәм, һәм кып-кызу утта янам. Бер заманны әйләнеп баккан идем артка таба. Харабыш, су анасы да минем арттан чаба. Кычкырадыр, кашма, кашма, тукта, тукта, и карак, ник аласың син аны? Ул бит минем алтын тарак. Мин качам, ул куадыр, мин качам. Шул кадәрле кыртыныч, һичбер кеше юк ичмасам. Шул рәвешчә чабышып, җиттек авылга бер вакыт. Су анасыны карга күтәрелде барча эт. Хау, бер туктамый этләр өрә. Су анасы куркып этләрдән кирегә жүгерә. Инде эш җайланды, куркудан тынычландым дидем. Иң явыз карчык, тарагымнан коры калдым дидем. Өйгә кайттым да, әни, алтын тарак таптым дидем. Сусадым, ардым әни, мин бик озак чаптым дидем. Сөйләштем кыссаны, алды тарагымны әни. Курка үзе алса да, уйлый эшеннән әллә ни. Яхшы хуш, батты кояш, йокларга яттым кич белән. Илче тулган иде кичке һава хуш ис белән. Юрган астында йокыга китми ятам мин һаман. Кемдер тәрәзәне чиртә бер заман. Мин ятам рәхәт кенә, тормыйм да, кузгалмыйм әле. Бу тавышка сискәнеп торган йокысымнан әни: «Не кирәк? Кем бу? Кара төндә вакытсыз кем йөри? Нәрсә бар соң төнлә берлән ипшагын кергәли?» Су анасының китер, кайда минем алтын тарак? Бир, бая көндез алып качты синең угылың карак. Төшкән айның шәүләсе, мин юрган астыннан карыйм. Калтырыйм, куркам, Ходай дим, инде мин кайда барыйм?
Еш үзексез шылташып безнең тәрәзәне кага. Ул котышкыч сачларыннан шишмә төсле су ага. Әнкәем алтын таракны тиз генә эзләп табып, атты да тышка, тиз үк куйды тәрәзәне ябып. Су анасыннан котылгаштан, тынычлангач, әни и ырышты соң мине. Мин дә шуннан бирле андый эшкә кыймый башладым. Иясе юк дип, әйберләргә тими башладым. Аю, карт, түлкі. Бұрын заманда бір карт яшәгәнди. Көннәрдән бір көнне шалкан чәчеп тұрғанда карт янына аю килеп чыгады. Ни эшлисең ди аю? Шалкан чәчәм ди карт. Әйдә уртагына чәчик ди. Әйдә ди карт. Бергәләп шалкан чәчәргә тотыналар ди булар. Карт агач төбен казып тора. Аю кайырып алып тора. Шулай итеп тиз генә җирне әрчеп, шалканны чәчеп тә куялар ди. Шалкан җитешкәч, аюга әйтә карт: "Ничек бүләбез? Син төбен аласыңмы, әллә сабагынмы?" ди. "Мин сабагын алам" ди аю. Ярар. Аюга шалканның яфракларын кисеп бирә дә, бу үзе 15 ат йөгенә тиеп, шалканны алып кайтып китә. Бер заманны шалканны тиеп базарга китеп барганда, аю очрый моңа. "Кая барасың?" ди. "Базарга шалкан сатарга барам" ди дә, аюга 2 шалкан ыргыта. Аю шалканны ашап карагач әйтә: "Ай-һай бабай, мине алдагансың бит син" ди. "Икенче уртакка эшли калсам, төбен алам инде" ди. 2нче ел килеп җитә. Карт кырга барган икән, әлеге аю тагын моның янына килеп җитә. "Бабай, нишлисең?" ди аю. "Будай чәчәм" ди. "Әйдә уртакка эшлик" ди аю. "Әйдә" ди карт. Шуннан тотыналар булар будай чәчәргә. Карт чәчеп тора, аю койрыгы белән себереп кенә тора. Будай өлгерә. Урып алыр вакытта килеп җитә, аю җәй буена будай кырын саклап яткан була. Карт бөтен гаиләсе белән урак урырга китә. Шул вакытны аю да моның янына килә. "Син нишлисең, аю дус? Астын аласыңмы, сабагын аласыңмы?" ди карт. "Мин быел астын алам инде" ди аю. "Ярый" ди карт. "Син астын алсаң, мин сабагын алырмын" ди. Карт будайны урып, сугып, тегермәндә он ясап, күмәчендә ашап карый. Бер вакытны он тиеп базарга барганда аю очрый моңа. Карт: "Мә сиңа бергә икән игеннең күмәче" дип, ярты күмәч тоттырып китә. Күмәчне ашап карагач, аюның тагында ачуы килә. Ачудан аю: "Алдаган өчен мин хәзер бу картны үтерәм" ди. Аюның бу сүзен төлке ишетә дә картка килеп әйтә. "Аю шулай дип әйтә" дип. Аннан төлке әйтә: "Бу хәбәрне белдергән өчен син миңа нәрсә бирәсең" ди. "Тавык бирермен" ди карт. "Ну" ди, "элек безгә аюның үзен үтерергә кирәк. Шуның хәйләсен табыйк" ди. Төлке: "Мин аюның кайда ятканын белеп килим" ди. "Аннан соң ничек үтерү турында уйлашырбыз" ди. Бераз вакыттан соң төлке аюның ясын белеп картка килеп әйтә. Карт аучыларны җыя да аюның ясын алып бара. Шулай итеп алар аюны атып үтерәләр. Шуннан соң озакта үтми, төлке яңадан карт янына килеп җитә. "Ну, бабай" ди, "мин сиңа аюны үтерергә ярдәм иттем. Моның өчен син миңа нәрсә бирәсең" ди.
Тавык ди карт. Соң ул тавыкны каян алабыз ди. Әйдә, минем белән арбага утыр да безгә бар, тавыкны биреп җибәрермен ди. Юк ди төлке. Авылга кайтсам мине этләр күреп харап итәрләр ди. Мин этләргә харап итәргә бирмәм. Арбага чыбыклар салып, мин сине чыбыклар астына яшереп алып кайтырмын ди. Булай булгач төлке дә риза була. Шуннан соң карт төлкене арбадагы чыбыклар астына яшереп, өйгә алып кайтып китә. Ишек алдына килеп керүгә, атны туктатып, чылбырдагы этне ычкындырып, арбаны аударып җибәрүгә, чыбык астыннан төлке килеп чыга. Эт төлкене күреп тотына куарга. Эй куа, куа торгач төлке койма аркылы сикереп урманга кача. Урманга барып җитеп, үзенең куышына кирип яткач, алгы аякларыннан сорый икән. Эттән качканда син нишләдең дип. Алгы аягы әйтә икән, мин колактан уздырыйм дип сикердем ди икән. Арт аягыннан сорый, син нишләдең дип. Мин алгы аяклардан уздырыйм дип сикердем ди икән. Койрыгыннан сорый, син нишләдең дип. Койрык, мин этләр тотсын дип селкендем ди икән. Ул арада куып килгән эт төлке артыннан килеп җитеп, койрыкның селкенгәнен күреп, төлкене тотып та ала. Шуның белән әкият тә бетә. Шукмар белән Тукмар. Бер әбинең ике әтәше булган. Бу әтәшләрнең берсе ак, берсе кара икән. Ул аларның икесен дә бер тигез ярата икән. Әтәшләр күп вакытларны сугышып үткәрәләр. Сугышырга тотынсалар, канга батып бетәләр икән. Ак әтәшне әби Шукмар дип кушкан, карасын Тукмар дип атаган. Шукмар шукырга бик оста, Тукмар бик оста тукый икән. Әби ашатырга тотынса, җимне миңа әзрәк бирдең, ник минем өлешемә кердең дип кычкырыша башлыйлар икән әтәшләр. Әйтешеп кенә калмыйлар икән, шунда ук сугыша да башлыйлар икән. Шукмары канга батырганчы шукырга, Тукмары күгәргәнче Тукмарга тотына икән. Бер көнне бу әтәшләр шулай бик каты сугышканнар һәм канга батканчы сугышканнар, кычкырышканнар. Әбинең моны күреп, бик ачуы килгән. Буларны ни эшләтим икән дигән. Тегеләрне бик каты урышкан, сугышмаска кушкан. Тегеләр әби алдында бераз тынычланып торганнар. Әби аларның күзләреннән югалгач, тагын сугышырга тотынганнар. Әби килеп җитсә, Шукмар исемле ак әтәш йөгереп килеп, әби, каралы, Тукмарың тукмый башымны күгәртеп бетерде дип әләкли икән. Тукмар исемле кара әтәш тә энесеннән калышмый. Башымны каралы, әби, Шукмарың шукый канатып бетерде ди икән. Әби аларның әләкләүләреннән дә туйган. Ул бер сүз дә әйтмәгән. Тукмарны култыгына кыстырган да каядыр күтәреп киткән. Суярга алып китә ахыры мине дип курыккан Тукмар. Ләкин әби аны күршеләргә генә кертеп торган. Ул әтәч шунда 3 кич кунган. Ялгыз калгач, Шукмарга бик күңелсез булган. Аның күңеле тулган, жүнләп ашый да, эчә дә алмаган. Әбигә ул Тукмарны алып кайтсана, инде бер дә сугышмас идек ди икән. Ярый дигән әби. Алып кайтсам кайтыйм. Әгәр тагын сугыша торган булсагыз, ул вакыт тотам да берегезне бөтенләй юк итәм дип куркытып куйган. Һәм күршедәге Тукмарны алып кайткан. Тукмар да Шукмарны бик сагынган булган. Алар күптәннән бирле күрешмәгән туганнар төсле кочаклашып исәнләшкәннәр һәм киләчәктә бер дә сугышмаска сүз биришкәннәр. Хәзер инде алар бик тату яшиләр икән. Тик аларга кушылган исемнәр генә аларның электәге шуклыкларын күрсәтеп, исләренә төшереп тора икән.
Gülşeşek. Bırın zamanda zor qarurman içinde bir ubırlı qarşık turgandy. Onun bir ulı bilen Gülşeşek atlı kilini ılgandy. Qarşık pek yavuz ikendi. Ömür-ömürge yaxşı kişilerini azdırıp, batırlarını yoldan yazdırıp yürgendi. Qarşıkның ulı anasının yavuzlığına tüze almışa dünya gizerge, bəxət izlerge çıgıp gitkendi. Gülşeşek, eti yenilerin bik sağına iken, tik onu qaynanası ubırlı qarşık bir jirge de çıgarmıyken, Özü irnen çıkıp gitkende de kilinini biklep kaldıran kendi. Günlerden bir tününü ubırlı qarşık nindidir yavuzlık işlerge çıkıp gitkende işikke yüz aksalarga ınıkkandı. Hatta külge salıp koygan kümeşlerini de unutup kaldırıp gitkendi. Onun çıkıp gituğu bulgan Gülşeşek işiknin aşık kalıvın bilip enilerine giterge jina başlagandı. Урман іші бик яқты, көкте айлар қалықты. Күлден күмәш аламын, әнилерге барамын. Gülşeşek koyununa düşü kümeş kıstırganda eti enileri yanına kaytırga çıkkan. Tün kaytkan, gün kaytkan, bara turgaş baytak jiritken. Bu arada ubırlı qarşık geri eğlenip kaytkan da kilini ortından kuva çıkkan. Sarı buri kıyafetine kirgen dedi, jirini isni şaba ikendi, şaba turgaş kilinin kuvup jitkendi, Gülşeşek'nin karşına baskan dedi, kalın tavuş bilen ulap jibergendi. Күлтә құйрығым, болғай мұңғайым. Күмәшлерімді бермәсәң, қалжа турайым, қалжа турайым. Gülşeşek bir korkkan, kümeş berip gine kutulur idi de, o vakitte indi, onun kümeşi kalmagan. Arı qarangandı, biri qarangandı, yakındagına tuzgan başlı kuvuş işte zor bir qarama ağaçı kurgendi. Şul qaramaga yalına başlagandı. Бәйләнмәле қарама, бәйләнмәле қарама. Сұры бұры қуып жетті, ешірсәне қарама, ешірсәне қарама. Eğlenmeli qarama Gülşeşekni pek kızgangandı. Tiyinler şiklevik jiyip, jar kanatlar gün uzdırıp çığa turgan kichkine kuşunun işigin açıp jibergen iken, Gülşeşek kuşka kirgen de kaçkandı. Sonra buri qarama atıbın tırni ulagan dedi, Gülşeşekni çıgara almagaş, taң aldından uyuna kaytıp gitkendi. Ul arada taң atkan, Kıyaş çıkkan, gün bulgan, Gülşeşek qaramaga rahmet aytıp, tağın öz yoluna çıkıp gitken. Bara turgaş kiş bulgan, sırı buri kilinin izlerinden isni barıp tağın kuup jitken, Gülşeşek aldına düşüp, tağın ulap jibergen. Күлтә құйрығым, болғай мұңғайым. Күмәшлерімді бермәсәң, қалжа турайым, қалжа турайым. Gülşeşek pek korkkandı, arı qaragandı, biri qaragandı, gerek olanda bir motor bir kul var iken, Gülşeşek şu kulga yalına başlagandı. Түгәрәк алан көмеш күлнең суы мул. Сұры бұры қуып жетті, ешірсәне көмеш күл. Meşgul, Gülşeşekni bir kızgangandı. Tiren suun ay kaldırıp, dolkınların şey kaldırıp, Gülşeşek basıp turgan jirine tiren su bilen urap algan. Sırı buri kul şitinde ulinip kalgandı. Sırı buri kul şitin tırnı tün boyu ulaganda, Gülşeşek yanına kire almagaş, taң aldından tağın uyuna kaytıp gitkendi. Ул arada taң atkan, kıyaş çıkkan, gün tuğan, Gülşeşek kömüş gülge rahmet aytıp, tağın öz yoluna çıkıp gitken. Bargandı, irte bargan, kiş bargan, bara turgaş, Gülşeşek urmanның kırıyına ok çıkıp jitken. Indi et yenilerinin iyi tüveleri de көрüne başlagandı. Tik şu urunda sırı bürü tağın kuup jitken de, bu yolu bigirek de katı aşulanıp ulap jibergendi. Күлтә құйрығым, болғай мұңғайым. Күмәшлерімді бермәсәң, қалжа турайым, қалжа турайым. Gülşeşek
бик курыккан, ары каранган, бире каранган да басу кырыенда үсеп утырган куш кайынга менеп киткән ди. Соры бүре куш кайынның тамырларын казый башлаган ди. Инде монда кайтып җиткәч тә, әниләрне күрмичә үләрмен микән нисы? Шунда куш кайын башына бер сыерчык килеп кунган ди. Гөлчәчәк сыерчыкка ялына башлаган. Аламыйын сыерчык, кыламыйын сыерчык. Чәч бөртегем, аманатым. Илтеп бирче сыерчык, илтеп бирче сыерчык. Гөлчәчәк сыерчыкка бер-ике чәч бөртеген өзеп биргән ди. Сыерчык аны алып Гөлчәчәкнең әти-әниләренә очып киткән дә ди. Чәч бөртеген аларның капкаларына элеп куйган ди. Гөлчәчәкнең абыйсы капка төбенә чыккан чак булган икән. Чәч бөртекләрен күреп алган. Кара юрган кашынып торганда ял бөртекләре калган икән. Шуны думбырага кыл итеп тартыйм әле. Әйткән дә эшләп тә куйган. Гөлчәчәкнең җиңгәсе думбраны аяк тибеп би-би уйный башлаган. Тик думбра кылы Гөлчәчәк тавышы белән җырлап җибәргән ди. Бу думбрага ни булган? Ой әле, үзем уйнатып карыйм әле. Басма, ашкынайым урда. Ширме, чәчкәйем урда. Урман буян, куш кайында сынасым бар. Куш кайының төбендә уйнанам бар. Думбраны буябый, куш кайынга кирәбез. Корысана, Гөлчәчәк сеңлең харап була язган бит. Гөлчәчәкнең абыйсы чукмарын алган да ди, бүре тибә торган атына атланып, урман буена чапкан. Ул барып җиткәндә соры бүре кушкаенның тамырларын актарып бетерә язган иде ди. Кушкаен менә авам дип кенә торадыр иде. Гөлчәчәкнең абыйсы соры бүрене бәреп үтергән дә ди, Гөлчәчәкне үйләренә алып кайткан ди. Бүген барып Ичә кайттым, мин дә булдым аларда. Сый-хөрмәт бик дан булды. Ашатканнары май, ишергәннәр бал булды. Ике мичкә, бер чүмеш, теләсәң күпме эш. Тик авызга эләкмәде. Мыек кына чыланды. Яратыр олы кеше, дөньяда иң матур кеше, елмайган көлгән кеше. Елмай әле син, елмайсаң, яратыр олы кеше, дөньяда иң матур кеше, елмайган көлгән кеше. Елмай көнгә Кояшка күнең күңелле узар. Кырлар болыннар да сиңа чәчәк гөлләрен сузар. Елмай әле син, елмайсаң, яратыр олы кеше, дөньяда иң матур кеше, елмайган көлгән кеше. Елмай күз яше аша, ешкіл елмай дусларыңа, күлі күңелне аша. Елмай әлі син, елмайсаң, яратыр олы кеше, дөньяда иң матур кеше, елмайган көлгән кеше. Елмай әлі син, елмайсаң, яратыр
Yılmaygan gülügen kişi, yılmaygan gülügen kişi. Bir avıl kırlay diler. Jırlaganda kişin tavukları jırlay diler. Yer şanda tulmasam da min biraz turgan idim. Jirine ezmez turmalap şeşken idim, urgan idim. Hiç anlatmıyor, her yağı urman idi. Bulduğum yeşil ülenler hatfeden yurgan idi. Zorla desen zor tügeldir bu avval bir kışkına. Halkının içken suyu bir kışkına inişkine. Onda bik salkın ve bik ısı tügel, urta hava, jilde vaktında isip, yağmur da vaktında yağar. Urmanında kızıl kura jilekte jilek, göz açıp yumğanşı eşiksiz jiyarsın bir şilek. Bir huzur ret dura gasker gibi şırşın arat. Tüplerinde yotkanım var haljiye kukke kanat. Yuke koyunlar tübünde kuzgalaklar, gömbeler birle birge, üselli güllü güller, günceler, ak, kızıl, al, sap, sarı, zenger, yeşilden şeşkeler, her tarafka demli isler, şeşkeli bu şeşkeler. Üpkeliler şeşkelerine türlü tüslü kubelekler kilip, gitken bulup, dağında şunda şugelep. Bir vakit şu idi sayrı Xudayının kışları, kide canlarını kesip, yarıp sadayı kuşları.
Бу кап-кара урманда һәр йырткыч та бар. Юк түгел аю, бүре, төлке җыйган кырткыч та бар. Һәм дә бар монда куян, әрлән, тиен, йомран, пыши, очрата аучы булып, урманда күп йөргән кеше. Бик куе булганга, монда җен пәриләр бар диләр. Төрле албасты, убырлылар, шүрәлеләр бар диләр. Һич гаҗәп юк, булса булыр. Бик калын, бик күп бит ул. Күктә ни булмас дисең, очсыз, кырыйсыз күк бит ул. Шул турыдан аз гына 5-6 сүз сөйлим әле. Гадәтемчә аз гына җырлыйм әле, көйлим әле. Бик матур бер айлы кичтә бу авылның бер җегет киткән урманга утынга, ялгызы бер ат җигеп. Тиз барып җиткән җегет эшкә тотынган баргач ук кисә башлаган утынны балта берлән тук-та-тук. Җәйге төннең гадәтенчә төн бераз салкын икән, барча кош-корт йоклаган булганга, урман тын икән. Шундый тын, яхшы һавада безнең утынчы исә алны-артны, улны-сулны белмичә утын кисә. Балтасы кулда, җегет эштән бераз туктап тора. Шу, ямсыз тавышлы әллә нәрсә кычкыра. Сискәнеп, безнең җегет катып кала аягүрә. Аңламастан каршысында әллә нинди ят күрә. Нәрсә бу? Кашканмы, җенме, я өрәкме? Нәрсә бу? Каты жарлы, бик килешсез, әллә нинди нәрсә бу. Бурны кәп-кәкре, бөгелгәндер тәмам кармак кеби. Төз түгел куллар, аяклар да ботак тармак кеби. Ялтырый, ялт-ялт киләдер, эшкә баткан күзләре. Кот очар, күрсәң әгәр, төнлә түгел, көндезләре. Яп-ялангач, нәп-нәзек, ләкин кеше төсле үзе. Урта бармак буйлыгы бар, маңлаенда мөгезе. Кәкре түгелдер монау бармаклары, бик төз-төзен, тик килешсез. Һәр бире дә ярты аршыннан озын. Бик озак торгач карашып, күзне күзгә нык терәп, эндәшә батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Бер дә шикләнмә, егет син. Мин кара угры түгел, юлда кисмимен. Шулай да мин бик үк тугры түгел.
Гадәтем ялгыз кешеләрне тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым. Булгалыйдыр көлдереп, әдәм үтергән чакларым. Киләле син дә, biraz бармакларыңны селкет, и яшь егет. Кил шикәү, уйныйк biraz, кити. Яхшы, сүз дә юктыр, мин карышмый уйныймын. Тик сине шартыма күнмәссең диеп, мин уйлыймын. Нәрсә шарты? Сөйлә, и бишара адәмчек кенәм. Тик тиз үк уйныйкчы зинһар, нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйләйем шартымны сиңа, яхшы тыңлап тор. Әнә, шунда бар иш бик озын һәм бик юан бер бүрәнә. Мин дә көч ярдәм бирермен, әйдә иптәш кузгалыйк, шул агачны бергә ошбу арбага салыйк. Бүрәнәнең бер очында бар әшелгән ярыгы, шул җиреннән нык кына син тот, и урман сарыгы. Бу киңәшкә Шүрәле дә күнде, килмичә кире китте кушкан җиргә, атлап адымын эре, куйды илтеп авызын әшкән бүрәнәгә бармагын. Сабыем, күрдеңме инде яшь егеттең кармагын? Суккалыйдыр балта берлән кыстырылган шигә бу, хәйләсенә әкрен китерәдер кигә бу. Шүрәле тыккан кулын селкенмидер, кузгалмыйдыр, белми җегет хәйләсен. Һич балтага күз салмыйдыр. Суккалый торгач ахырда чи чыгып бушап китеп, Шүрәленең бармагы калды кысылды шап итеп. Сизде эшне Шүрәле дә, кычкыра да бакыра, сызлана һәм ярдәменә Шүрәлеләр чакыра. Хәзер инде Шүрәле безнең җегеткә ялана, тәүбә итәшләреннән изгелеккә салына. Син бераз кызган мине, коткарчы, адәм генәм. Моннан ары үзеңә, угылыңа, нәслеңә тимәм. Башкалардан да тидертмәм. Ул минем дустым диеп, аңар урманда йөрергә мин үзем куштым диеп. Бик авырта кулларым, дустым, җибәр, зинһар җибәр. Шүрәлене рәнҗетүдән нәрсә бар, сиңа ни бар? Тибрәнә дә йолкына, бичара гакылыннан шаша. Шул арада яшь егет өйгә китәргә маташа. Ат башыннан тоткан ул бу Шүрәлене белми дә. Ул моның фөрьядларын асла колакка элми дә. Җегет, һич юк икәндер мәрхәмәт хиссең синең. Әйтче, зинһар, мәрхәмәтсез. Кем син? Исемең кем синең? Иртәгә килгәнче дуслар тәндә җаным торса әгәр, шул фәлән атлы кеше кысты диярмен сорасалар. Әйтсәм әйтим, син белеп кал, чын атым Балтыр минем. Бу җегет абзаң булыр бу, бик белеп тор син энем. Шүрәле фөрьяд итәдер, аудан ышкынмак була, һәм дә ышкынгач җегеткә бер эш кылмак була. Кычкыра, кысты, харап итте, явыз Балтыр мине. Үләм бит, бу бәләдән кем килеп йолкыр мине? Иртәгесен Шүрәлеләр бу
Фәкыйрне тиргиләр. Син юләрсең, син котырган, син тилергәнсең диләр. Әйтәләр, кышкырма син, тиз яхшылык берлән туел. И юләр, кысканга былтыр кышкыралармы быел? Бик яхшы сабак алды ябалак. Зәп зәңгәр күк итәгенә барып тоташкан, очы-кырые күренмәгән бер кара урман бар. Ул урманда яшел киемле агачлар гөрләп үсәләр. Тәмле-тәмле җиләкләр кызарып пешәләр. Анда йырткыч бүреләр, хәйләкәр төлкеләр, куркак куяннар, агулы җыланнар яшиләр. Усал йырткычлар сайраучы кошлар белән бергә бу урманда 2 ябалак та тора. Төскә алар тавык төсле чуар, башлары аларның песи башына бик охшый. Күзләре котышкыч. Зур булсалар да көндүзләрен күрмиләр. Шуңа күрә алар ауга да төннәрен генә йөриләр. Кичләрен кошлар сайраудан тынгач, йырткычлар йоклагач, урман өчен мәче раулаган, бала җылаган тавышлар каплап ала. Бу тавышка кошлар тымшыкларын, йырткычлар борыннарын күтәреп йокыдан уяналар. Рахатланып йокларга да ирек бирмиләр дип ябалаклардан зарланалар. Бер төнне шулай ябалаклар балаларын ияртеп ауга киткәннәр. Ана ябалак балаларына шушы сүзләрне әйткән. Улларым, кызларым, бер үк сүземне тыңлагыз, бер-берегездән айрыласы булмагыз, көндүзгә калмагыз дигән. Балаларның арасында бик шугы туктале, әни сүзен тыңламасам ни булыр икән дигән туганнарыннан айрылып, бер якка карап очып киткән. Тегеләр моны югалтканнар, аның өчен бик кайгырышканнар. Изли-изли жүдәп биткәннәр, таң тугач үйләренә кайтып киткәннәр. Кайтсалар, теге шаян үйләрендә дә юк икән. Улым харап булды дип ана ябалак мискин үзгәләнә икән. Бала ябалаклар да кайгырышканнар, җылашканнар. Теге шаян бу вакыт аяк бармаклары белән агач ботагына нык ябышып, кая барырга белми аптырап тик утыра икән. Беренче булып аны тиен күргән. Минем агачымда нишләп булай кукрайып утырасың дигән. Тиенкәй, изгекәй, зинһар мине кума инде. Бик азга булса да чыда инде. Кич булуга китәрмен, сиңа мең рәхмәтләр әйтермен дигән бала ябалак. Ләкин тиен аның сүзләрен тыңламаган. Ялваруларына колак салмаган. Әниең сүзен тыңламагансың, менә шушы хәлгә калгансың. Үзеңә үпкәлә. Андыйларга минем агачта кунак булырга рөхсәт юк дип, ябалак кунаклаган ботакны селкеткән. Мискин ябалак ботакларны кабалап башка агачка күчкән. Ләкин кошлар аны бу агачтан да куганнар. Хәзер күзләреннән югалырга кушканнар. Кайгысыннан ябалак онтылып киткән. Төн дип билеп очып киткән. Канатлары ботакларга бәреп бетергән һәм җиргә килеп төшкән. Хәйләкәр төлкегә шул гына кирәк тә булган. Ул аны байтактан бирле сагалап йөри икән. Төлке аны әз генә эләктермәгән. Теге шаян очып өлгергән, ләкин агач ботагына бик катты килеп бәрелгән. Төлкенең авызында каурыйлар гына калган. Ябалак ничек кирәк алай көнне уздырган. Менә зарыгып көткән кич тә җиткән. Әнисенең әйткән сүзләре шаян ябалакның исенә төшкән. Ул мискин җылый
арып беткән. Әнисе белән әтисе шук баланы эзләп тапканнар. Адашкан ябалак баласы өйгә кайтып керүенә шатлыгыннан елап җибәргән. Инде һәр вакыт әти-әни сүзен тыңлармын дигән. Менә шулай шук ябалак алган бик яхшы сабак. Борчак. Бірін заманда яшәгәннәр ди бер бабай белән бер әби. Аларның бүтән бер кемнәр дә булмаган ди. Бер тапкыр аларның идән астларыннан борчак яфраклары ярылып тишелеп чыккан икән. Бабай белән әби аны йолкып тормаганнар. Никадәр зур булып үсә алганлыгын сынап карарга булганнар. Борчак үскән дә үскән, үскән дә үскән. Идәнне тишеп чыкканда тагын үскән. Аннары түшәмне дә тишеп чыккан. Үсә торгач, түбәне дә тишкән ди. Шулай итеп, күккә менеп җиткән ди. Менә бер вакыт бабайның күккә менеп күкне карыйсы килә икән. Карчыгына әйткән: Карчык, мин борчак сабагы буенча күккә менеп, күктә нәрсә барын карап төшим әле. Минем дә карыйсым килә. Мин синнән калмыйм. Бабай аны алай да җумалап карый, булай да җумалап карый. Юк, әбинең аста көтеп торасы килми. Риза түгел, аның да менәсе килә. Бабай уйлап караганда әбигә капчык тегәргә кушкан ди. Әби капчыкны теккән. Бабай моңа әйтә икән: Карчык, син капчыкка киреп утыр. Менеп җитмичә сүз әйтмә. Югыйсә, икебез дә харап булырбыз. Ярар, картым, ярар. Менеп җитмичә, сиңа эндәшмәм. Бабай әбине капчыкка утырткан да капчыкны авызына кабып менеп киткән. Бик озак менгән икән бу. Әби түземсезләнә башлаган ди. Картым, менеп җитәбезме әле? Бабай эндәшмәгән. Аман өскә таба үрмәләгән ди. Инде менеп җитәргә дә күп калмаган ди. Җитәбезме? Бабай бу юлы да эндәшмәгән ди. Әбинең ачуы чыга башлаган. Җитәбезме инде юкмы? Аңламыйм. Нәрсә дисең син? Бабай онытылып карчыгына эндәшкән дә ди. Җитәбез! Авызындагы капчыгы ычкынып аска төшеп киткән ди. Каушап калып кулларын ычкындырган да, үзе дә карчыгы артыннан җиргә таба очкан. Шулай итеп, бабай белән әби күктә нәрсә ничек булганны белмичә дә, күрмичә дә калганнар ди. Хәйләкәр төлке. Көннәрдән бер көнне бер төлке юл белән бара икән, юлда бер сарык аягы тапкан. Барып, бер авылга кирип, бер адамнан йокларга фатир сораган. Бу кеше әйткән: "Безнең өебез бик кечкенә, син сыярлык урыны юк" дип. Төлке әйткән: "Мин үзем кечкенә генә сәкедә ятырмын, койрыгымны сәке астына куярмын" дигән. Фатир иясе: "Ярый, алай булса ярар" дигән. Төлке әйткән хуҗага: "Бу сарык аягын җыеп куйсагызла" дигән. Хуҗа җыеп куйган. Төлке хуҗаның кая куйганын карап торган. Хуҗалар йоклагач, төлке төнне торып, аякны алып куйган икенче җиргә. Иртән торганнар, төлке аякны сораган хуҗадан. Хуҗа куйган җиреннән алып бирмәкче булса, аяк урынында юк икән. Төлке әйткән: "Аяк булмаса, аның урынына бер тавык рәхим итегез" дигән. Хуҗа төлкегә бер тавык биргән. Төлке тавыкны алып чыгып киткән. Икенче авылга барып, яна бер адамнан сорап кергән. Хуҗага әйткән төлке: "Рәхим итеп, шушы тавыкны җыеп куйсагызла" дигән. Хуҗа җыеп куйган.
түлкі тағын қорап тұрған хужаның тауықны қоя қойғанын. Түнне тұрып, түлкі тауықны икенші оранға қойған. Ертен тұрғаннар, түлкі хужадан тауығын сұраған, хужа қараса қойған жерінде тауық жоқ. Түлкі айткен, болмаса болмас, тауық орнына меңа бір қоз берсәгіз ярар деген. Хужа тауық орнына қоз берген. Түлкі қозны да тауықны да алып шыққан да кеткен. Үшінші күн, үшінші ауылға барып, яна бір адамнан фатир сұрап, фатирға кіріп, хужаға қозны берген. Сақлап жиып қойсағызла деп. Хужа жиып қойған. Түлкі тағын білмегенге салынып, хужаның қоя қойғанын қорап ятқанда, түнне тұрып, бұл қозны икенші оранға алып қойған. Ертен тұрғаннар, түлкі хужадан қозны сұраған, қоз орнында жоқ. Түлкі айткен, қоз орнына бір угіз берегіз деген. Хужа қарап тұрғанда, ақыры қоз орнына бір нәрсе бермек тиіш болыр деп, көбірек болса да түлкі сұраған угізні берген. Түлкі шығып кеткен, өзінің сарық аяғын, тауығын, қозын һәм угізін алып, қайтып, барын суйып, салам астына жиып қойған, угіз терісіне салам тутырып қойған. Біраз ғұмыр өткеш, аю білән бүре келген. Түлкі әйткен аю білән бүреге, барығыз бір шана білән бір қамыт ұрлағыз деп. Аю білән бүре кетіп шана білән қамыт ұрлап кетіргеннер. Түлкі салам тутырған угізні жеккен, үшісі, яғни түлкі, аю, бүре мініп отырғаннар шанаға угізні қуа башлағаннар. Угіз бірді қимылдамай екен. Түлкі аю білән бүреге бек ашуланған да кеткен. Аю білән бүре әйткәннәр, сенің бізге кетуіңгіне керек еді. Итсәң кит, қалал. Мұнда ризықны Алла берді деп угізге тұтынғаннар. Тересін ертіп қарасалар, ит орнына салам көргеннер. Шулай етіп, хайлакар түлкі 3 кішіні һәм аю білән бүрені алдап қашқанды. Безнең дуслык нык булсын, мәңгелек булсын. Көннәребез гел шулай шатлыкта узсын. Син минем якын дустым, мин синең дустым. Яхшы һәр вакыт янда булганы дусының. Син минем якын дустым, мин синең дустым. Яхшы һәр вакыт янда булганы дусының.
Яхшы һәр вакыт янда булганы дусының. Син минем якын дустым, мин синең дустың. Яхшы һәр вакыт янда булганы дусының. Яхшы һәр вакыт янда булганы дусының. Hiç seni korkutmasınlar, şureli, işin hem ubar. Barşası yok söz, olarның bulğanı yoktur gımır. Jin falan dip sileşuler, iskilerden kalgan ol. Zilevi yaxşı, көңелле, şahirene yalgan ol. Hiç ürep albastı bulgan sahralar, kırlar da yok. Şureli asrap yata tırgan kara urman da yok. Sin eli üz hem uqa köp, şunda anlarsın barın. Məğrifət nuru aşar, köp нәрсәләрнең ялганын. Камыр батыр. Бұрын заманда, кәжә каманда, әби бабай тумас бұрын, әти белән икәү генә торганда, яшәгәннәр ди бер карт белән бер карчык. Аларның балалары юк иде ди, шуңа күрә кайгылары бик зур иде ди. Бер заман булар исәпләделәр, уйладылар да, камырдан бер баласын ясап куйдылар. Әби чыгып китте сыер саварга, бабай чыгып китте утын ярырга. Керсәләр, исләре, акыллары таралды. Камырсыны малай булып кәҗәбәтиләре белән уйнап йөри ди. Камыр малай ай үсәсен көн үсә, ел үсәсен ай үсә. Бабай ясап бирде ди моңа шартаяк. Малай бер таянган икән ди. Шартаяк шарт итеп сынган ди. Бабай тимерчегә барып, малайга яңа шартаяк ясатып кайткан. Тимердән. Уллары бер көнне урамга чыга, бер малайның аягын сындырып керә, икенче көнне чыга, икенче малайның муенын сындырып керә ди. Шуннан авыл халкы җыелышып бабай янына килеп әйтә. Эй, малайларым малай төсле түгел. Нишләргә? Әби белән бабай утырып уйлашалар да, малайны дөнья гизәргә чыгарып җибәрергә булалар. Чыгып китә ди малай дөнья гизәргә. Көн бара, ай бара, ел узып китә. Малай бер саплам җир китә. Шулай барып керә ди бу бер кар урманга. Очрый ди моңа аягын шаулаган бер кеше. Камыр батыр сәерсенә дә сорап куя. Исән, абзый. Нигә аягыңны бәйләп куйдың? Яңа булай да таманга туры килә әле. Мин аягымны ычкындырсам, күккә очам. Хәтта ортымнан кош-корт ташып җитә алмый. Камыр батыр моны үзе белән ияртеп китә ди. Баралар, баралар ди булар, баралар ди. Бара торгач, очрый ди аларга борын тишеген бармак белән каплап утыручы бер кеше. Камыр батыр бик сәерсенә, һәм бу кешегә дә сорау бирә. Нишләп булай бурын тишегеңне кысып утырасың, абзый? Миңа булай да таманга туры килә әле. Югыйсә дөньяда зилзилә куба. Бер борын тишеге белән өрдереп тә 5 ташлы тегермәнне әйләндерәмме? Камыр батыр
мұны да өзі білән ертіп алып кетеді. Баралар дей юлчылар. Ошырый дей бұларға ішләпәсін қырыңын айтып еп қойған ақ сақалны бір бабай. Қамыр батыр тағын сәйерсіне тағын сұрап қоя. Исәнме, бабай? Неге эшләпәңне кырынгына киеп куйдың? Эй, неңа былай да таманға келәлең? Мен эшләпәмне турыга кисәм. Күз аша алмаслык буран шыға. Бастырып киеп куйсам, жер йөзендә боз ката. Қамыр батыр бабайны да өзі білән ертіп кетеді. Тағын баралар дей бұлар. Әм ошырый дей оларға бір ұқшы. Өзі ұқтан отарға әзірленген. Тире яқта бәрніңді қош, хайуан іші нәрсе көрінмеді. Қамыр батыр сұрап қоя. Нәрсәгә атасың сен? Кеше. Ана, күрәсеңме? Теге тауның қабырғасында. Мыннан 60 шақырым жерде бір шебен отыра. Шул шебеннің сол көзін атып шығарайды. Қамыр батыр инде бұл кішіні де өзі білән барырға үнді. Ағын кетәләр дей бұлар. Біраз барғаннан соң, ошырый дей бұларға туфрак білән ұнап отыра тұрған бір сақаллы кіші. Қамыр батыр тағын төзмей, мұнан да сұрап қоя. Неге бұлай жер белән уйнап отырасың, абзый? Бу яктан сугам, бу якка тауям, бу яктан сугам, бу якка тауям. Қамыр батыр бұл кішіні де өзі білән ертіп кетеді. Бұлай көп метр бара тұрғаш, барып жеткеннәр дей бұлар бір ауылға. Шул ауылда яшауші бір байының бик шибәр, бик уңған қызы болғанды. Қамыр батыр оның турында білгәш, бүтін достларын ертіп байының қызын өзіне кияуға сұрарға кеткенді. Ай, өзі бек усал, өзі бек сарам болған екен. Шуңа күрә қызын бермәс үшін түрлі мәкірлі хәйләләр құра башлағанды. Минем қызым бит. Бай қызы патша қызынан кем түгел. Сендейлерге тең түгел. Әйдә, миннән булсын яхшылык. Йөгерешемне сан. Бирсәм, бирермен инде. Китәләр йөгерешкә. Баяғын шаулап қойған кіші 60 шақырым жеріні бір-екі секіруді үтә дә, байының йөгерешчісі келіп жеткенше ял итеп алайым деп, тау үстінде ятып йоқыға да кетті. Байының йөгерешчісі йөгеріп мәйданға якынлашып келгенде, теге аман йоқлап ятады. Ой-хой, бойның йөгерешче малайы жеңә бит хәзер. Безнең йөгерешчебез кайда йөри микәнсең? Укшы, сиңа күренмиме? 60 шақырымнан шебеннің сыңар көзін атып алушы ұқшы ары қаранған бері қаранған да дей, біздің йөгерешчінің тау башында йоқлап ятқанын көріп алған. Тезгіне уғын шығарып атып жіберген де, уғы ұшып йоқлап ятқан йөгерешчінің құлақ яфрағының қырайын шіміттіріп алған дей. Йөгерешчі йоқысынан секіріп тұрған да дей, мәйданға байының йөгерешчі малайынан алданырақ келіп жеткенді. Бай өзі риза болғанға салышса да, өзінің қызын Қамыр батырға беруге тілемейді. Бұларны мұнша кірге қыстайды. Мұншасы шойыннан ішленген екен. Достлар оны мұны ойламышы кіріп кеткенлер, оларның кіріп кетулері болған. Байының қызметшілері мұншаның ишіклеріне юсақ іліп қойып, бүтін яғынан утын идіріп, ут түртіп жібергенлерді. Мұнша ішінде пек қызу бола башлаганды. Қамыр батыр тұтқан да бабайның шәпәсін кидіріп қойғанды. Мұнша ішінде көз ашмаслық буран қозғалғанды. Олай да піше башлаганларды. Қамыр батыр бабайның шәпәсін бастырыбырақ кидіртіп қараған. Мұншаның стеналары бұзлана башлаганды. Шулай етіп, достлар өлімнен құтылып қалғанларды. Екінші күнні бай мұнша ишігін ашып жіберсе, қаршына сау сәлемет Қамыр батыр һәм аның достлары шығып басқанларды. Қаралы, бай.
Сен мені алдап йөртмә. Алыштанмы? Салыштанмы? Алыштан да булыр, салыштан да булыр. Миндә сиңа биреп җибәрерлек кызым юк. Көчең җитсә, алып кара. Китті алып, китті жығып салыш, шундый итеп алыштылар, шундый итеп салыштылар. Тигіз жерлер түңгәкләнде, түңгәк жерлер тигізләнде, китті сугыш. Бер борын тишеге белән үрдіріп 5 ташлы тегермән тарттырушы кеше борын тишеген сызгырттырып җибәрә, байның 20 кешесе ұшып китә. Туфрак белән уйнаучы бер яктан сугып җибәрә, 30 кеше күмелә. Камыр батыр күсәге белән бер селтәнә, 30-40 кеше кырылып бетә. Бай җиңелгән һәм кызын Камыр батырга кияүгә бирергә мәҗбүр булган. 30 көн уен итеп, 40 көн уен үткәреп, тумаган ала биянең итен пешереп, бик каты сыйланганнар ди. Туйларында мин дә булдым. Аш суның чиге юк, бәлешләренең төбе юк. Нишкә бал куйганнар, үзләре чүмеш белән чүмерәләр. Миңа сабы белән генә эләкте. Мактанчык шыпшык белән тыйнак сыерчык. Тәрәзәгә каршы бер узын кулга сузылган. Ул кулгага нарат такталардан эшләнгән уя куелган. Әле кичә генә балалар ул уяны ашыга эшләп бетерделәр. Ә бүген инде анда яз кунаклары, сыерчыклар килделәр. Уяның ишен тышын җентекләп карадылар, бик ошаттылар. Аны ясаучыларга рәхмәт укыдылар, бик матур итеп сайрап куйдылар. Сыерчык ясына каршы тәрәзә башында бер карт чыпчык утыра. Ничә еллардан бирле инде ул шунда тора. Саламнарны, йон мамыкларны җыеп уя ясаган, салкыннар килгәч тә җылы якларга очмаган, шул уяда кышлаган ул чыпчык. Яңа кунакларны чыпчык ничектер бик кәефсез каршы алды. Күңелсез иде. Күршеләр булды дип, үзе ишеннән бераз шатланды. Сайраулары белән кулакны тондырып бетерерләр, рәхәтләнеп, йокларга да ирек бирмәсләр. Туктагыз дисәң дә туктамаслар, күрше димәсләр дип уйлады. Шуннан да шулай булып чыкты. Сыерчыклар монда чыпчык абзый яши дип тормадылар. Көне буе үзелеп сайрадылар. Чыпчыкның моңа бик ачуы килде. Ямсыз тавыш белән күршеләренә җикренде. Бөтен тынычлыгымны буздыгыз. Сайраган булып кулагымны тондырдыгыз. Ичмасам, чыпчыклар төсле сайрый алсагыз икән, алардан уздырсагыз икән. Безнең җырны бар тавыклар да хайран калып тыңлый. Безне хуҗа да бик зурлый. Сыерчыклар мактанчыкның бу сүзләрен ишетеп аптырап калдылар. Бу әллә жүләр микән дип уйлап алдылар. Җае килгән сайын чыпчык мактана бирде. Эй мактады чыпчыкларны, эй мактады, күкләргә шиде. Имештер, дөньяда алардан батыррак бар микән? Имештер, хәтта сандугач та аларның җырларына хайран кала. Имештер, аларның өйләрен берәү дә җимерә алачак түгел. Көчле давыл гына булсын, имеш сыерчыклар уясы беркетелгән кулга сыначак, өе йөз түбән капланачак. Сыерчыклар мактанчык күршенең сүзләрен тыныч кына тыңладылар. Каты җавап кайтармадылар. Күрербез әле ничек булганын, кем отылганын дип калдылар. Бер көнне чыпчык үзенә атылган уктай кайтып керде. Аның артыннан күктә, биектә карчыга күренде. Батыр чыпчыкның кемнән куркуын сыерчыклар бик яхшы белделәр. Батырның тавышы тыны юк, өенә бикләнде ахры дип көлделәр. Biraz яткач, чыпчык оясыннан башын чыгарды, күршеләренә күз салды. Күрмәдегезме? Карчыга белән минем ничек сугышканны? Эй, бирдем дә соң үзенә, утлар күренгәндер күзенә, дип сөйләде.
Сыерчыклар бер сүз әйтмәделәр, мактанчыкның кайфын җибәрмәделәр. Бер көнне алар үз күзләре белән менә нәрсәне күрделәр һәм мактанчыкка ярдәмгә килделәр. Шыпшык бер ялгызы өендә утыра иде. Әлеге дә баягы шул мактанып тора иде. Хуҗа, мәчесенең күзен чукыдым. Эй, кирәгем бирдем. Сыерчыклар аның сүзен тыңлагандай иттеләр, ләкин соңыннан әйттеләр. Ул песин әле баягына күрдек, күзләре дә бик исән, мыраулап йөридер иде диделәр. Юк. Күршеләрнекен күргәнсездер. Ә безнең хуҗаныкы инде сукыр. Безгә һөҗүм итәргә куркыр, диде Шыпшык. Ә шул чак әлеге песи посып кына үй кыегы буйлап тәрәзә башына таба үрмәләде. Мактанчык Шыпшык арты белән торганга аны күрмәде. Мәче инде Шыпшыкка якынлашты. Сикереп тегене эләктереп алмакчы иде. Шул чак сыерчык очып килеп җитте. Шаян песинең күзен чукып җибәрде, песине кире чигендерде. Ул үй кыегыннан чормага сызды. Мактанчык Шыпшык куркуыннан калтырап төште. Сүзен дә әйтә алмады. Күрдең минде, диделәр сыерчыклар. Мактану зарар гына әйтә, сизгерлекне киметә, диделәр. Ә Шыпшык әле һаман бер сүз әйтә алмый тора иде. Менә кинәт ул телгә килде һәм булай диде. Ярый, бәхете бар икән, китеп котылды. Күрмәгәнен күргән булыр иде. Сыерчыклар тагын көлделәр һәм аңа булай диделәр. Мактану һәр кемне хур итә. Тыйнак булуга ни җитә? очрашабыз, яңалыклар җыелган, сөйләшеп һич туймыйбыз. Бүген дилем бәйрәме, кулда чәчәк бәйләме, без тырышып укырбыз, үскәч галим булырбыз. Бүген дилем бәйрәме, кулда чәчәк бәйләме, без тырышып
туғанды, и матурды, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә килгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең берлән синең. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минең. И туган тел, синдә булган иң элек кылган дуга. Ярлык кыл дип үзең һәм әткәм, әнкәмне Хода. Бик батыр белән бик куркак. Бер баланың аппак куяны белән бик матур песие булган. Алар үзара бик тату яшәгәннәр. Куян китер-китер итеп агач кайрысы кимергән. Песи шипер-шипер итеп сөт эчкән. Песи бер нәрсәдән дә курыкмый икән. Аңа теге бала бик батыр дип исем кушкан. Ә куян дер-дер килеп бар әйбердән дә шүрли икән. Аны ул бик куркак дип атаган. Бик куркак бер көнне стенада котышкыч әйбер күргән. Кулаклары бик озын, мыеклары селкенеп тора. Ә үзе бик килбәтсез икән. Куркуыннан куян нишләргә дә белмәгән. Баскан урыныннан кузгала да алмаган. Ярый әле бик батыр килеп җиткән һәм бик куркакка бераз көч кергән. Эй, жүләр, жүләр дигән. Үз шәүләңнән үзең куркып торасың ич дигән. Бик куркактан бик көлгән. Ярый әле син килдең бик батыр, куркуымнан мин үлгән булыр идем дигән куян. Икенче бер вакытны куян тагын куркуга төшкән, йөрәге аның дөп-дөп итеп типкән, нәрсәдер бик нык кыштырды икән. Хәзер идән астыннан чыга да, инде кыштырдаучы нәрсә мине кабып җутта дип уйлый икән куян. Песи дә колакларын торгызган, ул да курка ахры дип уйлаган куян, шул чак нидер шап итеп дөбердәп киткән. Куян хушсыз була язган. Ә песи авызына нәрсәдер кабып, куян янына килгән. Килгән дә, менә сине куркытучы нәрсә шушы инде дигән, бер кичкенә генә карай берне куянга күрсәткән. Шушы кичкенә генә фетне шул кадәр тавыш чыгара аламы дип тышканны куян гаҗәпләнеп караган. Өченче бер тапкыр ачык ишектән өйгә бер эт килеп кергән һәм кат итеп өрергә керешкән. Куян карават астына кирип качкан. Ә бик батыр идән уртасына чыгып баскан, зур күренергә тырышып сыртын кабарткан. Эт һөҗүм итсә, аның битләрен тырнарга җыенган. Билгеле, эт аңар кагылмаган. Ишектән әкрен генә чыгып киткән. Ә бик батыр үзенең батырлыгы аркасында бу бәләдән дә бик оста котылган. Дүрт дус Бырын заманда яшәгәннәр ди, мәче, әтәч, каз һәм үгез. Алар бик тату, бик күңелле яшәгәннәр икән. Менә бер вакыт көз җиткән, мәче туңа башлаган һәм әтәчкә булай дигән. Салкыннар җитә. Әйдә, өй салыйк. Ни
Әйе, ул ей. Мин лапас башыннан лапас башына гына йөрим. Мәші қазға әндәшіп қараған. Ос, дускай. Салқыннар башлана бит. Әйдә, үй салыйк. Мин ишек төбенә генә йөрим. Нәрсәгә миңа өй? Мәші үгіз янына барып қараған. Үгез, дус. Узакламый кышкы салкыннар җитә. Әйдәле, үй салып куйык. Мин капка төбеннән капка төбенә генә йөрим. Нигә ул эй? Шуннан соң Мәші үйні үзе генә сала башлаган. Үй салуның не бар, үйәсе дә мүклесе дисәләр дә, Мәшігә үй салу жеңіл булмаган. Ул иртәдән алып, кичкә чаклы бик күп көч куеп эшләгән. Көне буе эшләгәч, кичкә гәүдә сөякләре авырткан. Айтып, Мәші үй төзеп бетергән дә, тора да башлаган. Аш җиткән. Көннәр бик салкынайган. Мәшенең салкыннарга исе дә китми. Әтәшкә рәхәт түгел. Мондый салкыннарга аның җылы йоннары каршы тора алмый икән. Калтырый, иске дусты Мәші янына бара. Мәші дустым, миңа өйеңдә урын бирсәңче. Мин бик өшим, шыдар хәлем калмады. Лапас башыннан лапас башына йөр инде әтәшкәй. Миндә урын юк. Әтәшнең ашуы чыккан. Әгәр дә кертмәсәң, өй түбәңнең бүтән туфракларын таратам да битерәм. Мәші шүрләп куйган. Шуннан да әтәш туфракларны тарата ала бит. Яра, әйдә кер инде. Бергә торыйк. Тағы да катырак салкыннар төшкән. Ана инде казның да мамык туны салкыннарны тота алмый башлаган. Ул да Мәші янына килеп җиткән. Мәші, дускай, миңа өйдә урын бирче. Мин эши башладым, шыларлыгым калмады. Ос, дус. Ишек төбеннән ишек төбенә йөрсәң булмасмы? Минем өйдә урын юк. Аз мондый җавап ишетеп бик каты җенләнә башлый. Әгәр кертмәсәң, өеңнең мүген йылкы бетерермен. Мондый җавапны ишетеп, Мәші куркуга төшә. Ярар инде. Шуның хәтле кытырынма. Кер каз дускай. Бергә торырбыз. Менә инде кышкы салкыннар килеп җитә. Инде үгезнең туны да аларга каршы тора алмый, үгезне дә салкын калтырата башлаган. Ул кая барсын инде шул иске дусты Мәшегә килә. Мәші, дускай, салкыннар көчәйде бит. Шыдар хәл юк. Син өйдә урын бирсәнче. Үгез дус, гадәтең буенча капка төбеннән капка төбенә йөрерсән, ничек буласың? Минем өйдә урын юк бит. Үгезнең моңа бик тә ашуы чыккан. Шулаймы? Алайса өйне төртеп аудара. Уңган үгез үйне сүзеп аударуыннан куркып, Мәші аны да үйгә кертергә була. Ярый. Кер үгез дус, кер. Шулай итеп, булар тагын дүртәү, бик дус, бик тату, бик күңелле итеп тора башлаганнар ди. Буларның дүртәү бер өйдә яшәүләре турында аю белән бүре белеп алганнар. Һәм кап-кара бер төнне дусларыбыз итен ашап сыйланырга килеп җиткәннәр. Ләкин үйнең ишек төбендә нигәдер шүрләп туктап калалар. Син башлап кер, аю дускай. Син дәүрәк. Син бүре дус, алдан кер. Син бит көчлерәк. Күп мәдәр вакыт сүз көрәштереп алганнан соң, булар җирдән озын гына бер чыбык табып алып тотышырга булганнар.
Тотышканда бүре үскә чыккан һәм ул беренче булып кирип китәргә мәҗбүр булган. Бүренең ишекне ачып кируе булган. Үгез моны күреп көчле мөгрәп сүзеп җибәргән. Аз канатларын җилпи-җилпи, аңгылдап чукырга ябышкан. Мәче йоннарын кабартып, тырнакларын чыгарып, мыекларын тырпайтып, мыраулап, әрле-бирле йөри икән. Әтәч әче тавыш белән кикерику дип кычкырырга тотынган. Бүре үзенең ничек чыгып котылганын да белми калган. Аю белән бүре бик озак урман буенча йөгергәннәр. Туктап бераз тын алгач, бүре аюга сөйли икән. Аю дус, башым бетә язды. Берсе шабата ясап утыра иде. Шишлесе белән шишкәлли башлады. Берсе кыймак пешерә иде. Әйе. Мине табагач белән борып ала башлады. Берсе киштә башына менеп басканда, "Кинже, кинже" дип җикерә. Берсе идән дә "Татыгыз, татыгыз" дип кычкыра. Йөрәгем ярыла язды. Уф! Кыш бабай, исән сау килдеңме? Син бездә яңа ел икәнен белдеңме? Яңа ел сиңа да сөенеч китерсен. Тагын бер ел үткәч, яңадан килерсең. Яңа ел сиңа да сөенеч китерсен. Тагын бер ел үткәч, яңадан килерсең. Яңадан килерсең. Без көттек бик күптән яңа ел килә дип, сиңа дип сөйләргә шигырьләр өйрәндек. Яңа ел сиңа да сөенеч китерсен. Тагын бер ел үткәч, яңадан килерсең. Яңа ел сиңа да сөенеч китерсен. Тагын бер ел үткәч, яңадан килерсең. Кулга кул тотышып ясыйк та түгәрәк. Әйдә кил кыш бабай, әйләник бергәләп. Яңа ел сиңа да сөенеч китерсен. Тагын бер ел үткәч, яңадан килерсең. Яңа ел сиңа да сөенеч китерсен. Тагын бер ел үткәч, яңадан килерсең. Тагын бер ел үткәч, яңадан килерсең. Ништә күңелем ачылмаслык эшем кушса, үз-үземне күрәлмичә рухым төшсә, җафа чиксәм, йөдәп бетсәм, бу башымны куя алмыйча җанга җылы һичбер төшкә. Хәсрәт соңра хәсрәт килеп, алмаш-алмаш
Күңелсіз уй белән тәмам әйләнсә баш, күзләремдә кибеп тә җитмәгән булса, хәзер генә сыгылып елаган яшь. Шул вакытта мин кулыма китап алам, аның изге сәхифәләрен актарам. Рәхәтләнеп китә шунда җаным, тәнем. Шуннан гына дәртләремә дәрман табам. Укып барган һәрбер юлым, һәрбер сүзем була минем юл күрсәткүче йолдызым. Сөйми башлыйм бу дөньяның ваклыкларын, ачыладыр, нурланадыр күңелем, күзем. Җиңелләнәм, мәгъсумланам мин шул чакта. Рәхмәт әйтәм укыганым шул китапка. Ышанычым арта минем үз-үземә. Өмид берлән карый башлыйм булачакка. Айрылганны аю ашар, бүленгәнне бүре ашар. Күз күреме җитмәслек, ошына акрыена чыгып бетмәслек бик зур бер болында күкрәшеп үләннәр үскәннәр. Шалгы белән чабарлык булып көлгергәннәр. Төрле төстәге матур чәчәкләр анда хуш исләр таратканнар. Кош-кортлар үзләренең матур сайраулары белән болынны яңгыратканнар. Менә шундый матур болында ат көтү йөргән. Дугадай муенлы, стакан тыяклы аргамаклар болын үләнен ашаганнар. Туйганчы салкын чишмә суын эчкәннәр. Бу атларның көтүчеләре булмаган. Бары тик үз араларыннан иң сылу, иң йогырык, иң җитез җирән кашка гына көтүче хезмәтен үти икән. Ул муенындагы кыңгыравын шылтыратып, башкаларны үз артыннан ияртә, барысын бергә туплап йөртә икән. Җирән кашка бер көнне бик арган булган. Кичен аның йокысы калган булган. Ул ятып, бераз хәл җинарга, йоклап алырга уйлаган. Иптәшләренең барысын бергә җыйган да әйткән: "Айрылсагыз, айга җитмәссез, бүленсәгез, бүген бетәрсез. Бергә йөрсәгез, рәхәт көн итәрсез" дигән. Алар башта гел бергә йөргәннәр. Рәхәт көн күргәннәр. Кичкә таба берничәсе бик начар иткән, көтүдән айрылып киткән. Алар җирән кашканың сүзләрен онытканнар, аның файдалы киңәшен тотмаганнар. Айрылып киткәннәре килбәтсез зур бер аюга очраганнар, куркуларыннан хушсыз була язганнар һәм тиз генә кайту юлына борылганнар. Ләкин аю алар артыннан калмаган. Эй куган, хәер тота алмаган. Эй җигергәннәр атлар, юлларында тау очраган, йөгереп менгәннәр, урман очраган, аша чыкканнар, чокырдан сикерергә уйлаганнар, булдыра алмаганнар, тирән чокыр иченә җыгылганнар, аякларын сындырганнар. Тагын өчесе көтүдән бүленеп киткән булган, күп үтмәгән, алар да җирән кашканың турыс сүзләрен исләренә төшергәннәр. Үзләренең бүленеп китүләренә үкенгәннәр, ләкин инде соң булган. Каршыларына тешләрен шыкырдатып, күзләрен акайтып, бер соры бүре килеп чыккан. Алар бу явыз дошманны күргәч каушап калганнар, үзләре белештерми ярсып, кайсы кая таралганнар. Бүре шунда ук бер атның бугазына ябышкан, бу алган, җыгып та салган. Авызын ялый-ялый ашый калган. Калганнары: "Эй җигергәннәр, җигерә көтүне узып киткән булганнар." Җирән кашка муенындагы кыңгыравының матур чылтыравын ишеткәннәр һәм туп-туры шунда карап киткәннәр.
Барысы да Жирән кашкага үз башларыннан үткән хәлләрне сөйләп биргәннәр. Аның туры сүзен тотмауларына бик үкенгәннәр. Жирән кашка башын чайкаган, кыңгыравын көчле итеп бер шылтыраткан, көтү бергә җыелган, тагын бер шалтыратканда сөйләргә тотынган. Күрдегезме сүземнең дөрестлеген? Аерылганнар аюдан үркеп һәлак булдылар. Бүленгәннәр бүргә очрадылар дигәндә, кыңгыравын 3нче мәртәбә шылтыраткан һәм барлык аргамакларын болынга тараткан. Батыр әтәш. Борын заманда бер авылда яшәгән икән ди бер бабай. Бу бабайның бер кызы, бер кәҗәсеннән башка бер нәрсәсе дә булмаган ди. Бик ярлы булган ди бу. Нәрдән бер көнне бабай үзенең кызын болынга кәҗәсен көтәргә җибәргән. Кәҗәне болыннарга алып барып, тәмле яшел үләннәр ашатып кайт. Кыз кәҗәне көне буе болында көтеп йөргән дә, кич кырын гына алып кайтып, ишек алдына кертеп япкан ди. Я, кәҗәкәем, көне буе болында булып, ни ашадың, ни эчтең? Bir yapraq aşadım da bir kaşık şaması su içtim. Карт кәҗәнең бу сүзләренә ышанып, кызын бик каты ачуланган ди. Шулай итеп, икенче көнне карт болынга кәҗәне үзе алып киткән. Кәҗә көне буе болында туйганчы ашап йөргән, ял иткәләп алган да ди, тагын торып ашарга тотынган ди. Бабай моны күреп бик шатланган. Ярый. Үзем алып килгәч, бик рәхәтләнеп туйганчы ашады бу. Шулай дип уйлаган да ди теге бабай, кич булганын көтеп тормыйча, кәҗәне калдырып, өенә кайтып киткән ди. Кич белән караңгы төшүгә, кәҗә дә болыннан кайтып кергән ди. Хәл кәҗәкәем, көне буе болында йөрдең, ни ашадың, ни эчтең? Bir yapraq aşadım da bir kaşık şaması su içtim. Гаеп кыз да түгел икән. Бу кәҗә үзе бик ялганчы хайван. Мондый кәҗәдән барыбер рәхәт күреп булмас. Суеп, аш кына пешерсәң инде. Икенче көнне карт кәҗәне ике мөгезеннән тотып алып, аякларын бәйләп җиргә сала. Бабай пычак алырга дип өенә кирип киткән арада, кәҗә аякларын ычкындыра да чыгып качып китә. Бара ди бу, бара торгач барып җитә бу кичкенә генә бер өйгә. Бу куян йорты икән. Барып керә, өй эчендә беркем дә юк. Куянның чыгып киткән вакыты булган икән. Менә кояш баеп, караңгы төшә башлый. Куян да үзенең йортына кайтып керә. Керсә, ни күзе белән күрсен, теге кәҗә түр башына менеп, мөгезләрен тырпайтып, сакалын сәлкетеп утыра икән ди. Куян моны күреп бик каты курыккан да, алдына-артына карамастан урманга таба торып чапкан ди. Урманга барып керүгә, бу куянга очраган ди бер бүре. Нигә елыйсың? Сиңа ни булды? Nega yo'lamazqa di? Kuni bo'yi o'rmonda yurib, yemək qaytsam. Tur boshına bik qo'rqinch bir narsa o'tira. Ko'ru bilan yuragim yorila yozdi. Ayda, ketdik. Biz uni hozir quvib chiqaramiz. Китәләр булар. Куян өенә барып җитү белән, бүре үзе дә курка гына ишекне ача. Караңгы өйдә зур мөгезле, озын сакаллы кәҗә башын уру белән бүренең дә котлары чыга. Бүре тиз генә өй ишеген яба да урманга кирип сыза. Куян аның артыннан йөгерә. Куянның урманга барып кируе була, моның каршысына лап басып бер аю килеп чыга. Аюны күрүгә Куян тагын да катырак кычкырып җылап җибәрә. Коткарыгыз!
Ашлалы. Юкка барга елап күз яшыңны әрәм итмә. Без аны хәзер куып чыгарабыз. Җитәләр ди булар. Буян өенә караңгы төшүгә барып җитәләр. Аю бәк батырланып ишеген ачып җибәрә. Сәке өстенә менеп утырган зур мөгезле, озын сакаллы кәҗәне күрү белән бик каты куркуга төшә. Аю да куркуыннан алдына артына карамыйча урманга таба чаба. Куян аның артыннан. Куян жылый-жылый урман буенча китә. Бер заман аңа төлке чорый. Куян аңа да үз кайгысын сөйләп бирә. Төлке башта бек батырланып бара да, караңгы бүлмәдә кукрайып утырган кәҗәне күрү белән төлкенең дә котлары чыга. Кача төлкедә. Куян нишләсен? Йорт җирен калдырып, чыгып китә урманга. Таң атып, яктыра башлауга барып җитә бу бер урман каравылчысының йортына. Кыйма башында утыра икән ди бер әтәч. Әтәчне күрү белән куян гадәтенчә тагын да кычкырып җылап җибәргән ди. Нигә елайсың син, куянкай? Нигә еламаска? Менә минем өемә бер куркыныч нәрсә кереп утырды. Аны үзем дә, бүре белән аю да, хәтта төлке дә куып чыгара алмады. Юкка елама, куянкай. Әйдә, киттек. Менә мин үзем сиңа ярдәм итәрмен. Китәләр ди булар. Уянның ишекне ачып җибәрүе була. Әтәч ишенә кереп, кәҗәнең мөгезләре арасына барып, нада кәҗәнең күзләрен чукый башлый. Кәҗә бер нәрсә дә эшли алмый. Тизрәк уян иреннән чыгып ачу ягын карый. Әтәч аны бик озак куып бара. Шулай итеп, батыр әтәч уянны ялганчы кәҗәдән коткарып калган ди. Песәй. Бер әбинең бер кызы була. Буларның бер песәйләре, ягъни песиләре була. Кыз мич алдында борчак кура, песәй мичкә каршы утыра ди. Табада борчаклар сикерешә башлауга, песәй куркып чыгып китә. Бара торгач, моңа чүплек башында бер әтәч очрый ди. Песәй дус, кая барасың булай чаба-чаба ди әтәч. Борчак явы килә, шуннан качып китеп барам ди. Зинһар, мине дә ияртә күр ди әтәч. Әйдә тизрәк киттек дип песәй. Китәләр булар икәү. Бара торгач очрый буларга бер күркә. Песәй дус, кая барасың булай чаба-чаба ди. Менә борчак явы килә, шуннан качып китеп барабыз ди. Мине дә үзегездән калдырмагыз ди күркә. Әйдә, ияр инде алай булгач ди. Өчәү китеп баралар ди. Торна очрый буларга. Кая барасың песәй дус, булай ашыга ди торна. Борчак явы килә, шуннан качып китеп барабыз ди. Мине дә калдырмагыз ди торна. Әйдә, ияр инде алай булгач ди песәй. Торна белән дүртәүләшеп китеп баралар иде. Җитәләр бер су буена. Суда бер үрдәк. Буларның чаба-чаба китеп барганын күреп, песәй дус, кая барасыз булай ди. Борчак явы килә, шуннан качып китеп барабыз ди. Мине дә ияртегез инде ди үрдәк. Әйдә, ияр инде алай булгач дип алып китәләр моны да. Булар юлдан тезелешеп баралар. Башта песәй, аның артыннан әтәч, аннан күркә, торна, үрдәк. Күргән бер кеше аптырап карап тора буларга. Бу нинди хәл инде диләр. Бара торгач җитәләр булар бер тауга. Песәй әйтә: "Без килеп җиттек инде, шунда торыйк" ди. Сөйләштеләр дә ярар дип, шунда калырга булдылар булар. Үрдәк суга төшеп китте, күркә белән торна тирәк башына менде, песәй белән әтәч җирдә калдылар. Песәй тышкан тотып ашый,
әтәш тырнанып туена, шулай итеп көн итәләр ди булар. Бер заманны көннәр суына башлый. Псәй әйтә, я иптәшләр, нишлибез инде, мин суыкта түзә алмыйм, бер үй салып керик ди. Юк диләр тегеләр, безгә үй кирәкми диләр. Күркә белән Торна, без тирәк башында кышлыйбыз диләр. Үрдәк әйтә, мин суда да кышлыйм, камашыйм, су эчәм ди. Әтәш әйтә, миңа чүплек булса җитә, шунда берәр төшкә кунаклыйм ди. Псәй әйтә, мин өйсез тора алмыйм, җылы кирәк ди. Сез теләсәгез нишләгез, мин үзем йорт салам ди. Кирпеч ватыкларын җыеп, үй сала, мич чыгара, тәрәзә, ишек тишә дә чыпты әле, үзе рәхәтләнеп, җылы мич башына менеп ята ди бу. Башлана суыклар, буранлы кышкы көннәр, бер заманны моның ишеген кагалар. Песәй дус, керт әле, тышта бик суык ди Торна. Бар, үзеңнең кирәк башыңда кышла ди Песәй. Әгәр кертмәсәң, үй түбәңне ачам, куптарам ди. Кертәме Песәй, нишләсен? Бераз гына торган иде, күркә кага. Песәй дус, бик өшим ди, керт инде ди. Бар, үзеңнең кирәк башыңда кышла ди. Кертмәсәң, ишек чыпталарыңны җылкып бетерәм. Таң кертә бу, килә әтәш. Песәй дус, керт әле, бик суык, буран, туңам ди. Чүплек башыңда кышла, нигә миңа килдең ди. Кертмәсәң, тәрәзә пиялаларыңны ватып бетерәм ди әтәш. Кертә тагын моны да. Үрдәкнең дә күле туңада Песәй янына килеп ишек кага башлый. Песәй дус, кышларга керт әле ди. Үзеңнең күлеңдә кышла ди Песәй. Кертмәсәң, үй түбәсеннән керәм ди бу. Булар шулай бергәләп, бәләкәй генә өйдә көн итәләр. Үрдәк үзенә бер чокыр ясап су китереп сала, әтәш, Торна, күркә киштәгә куналар, Песәй мич башында ята. Бер көнне кич белән ут яндырып утыралар иде ди, ике дию пәри килә. Кеше булырга тиеш бу өйдә. Тавышлары да ишетелә диләр. Берсе әйтә, син кирди, икенчесе син кирди. Кергә куркалар булар. Шулай да берсе барып керсә, килеп ябышалар моңарга. Күркә белән үрдәк килеп тәннәрен бурып алалар. Торна диюнең башын чукый, Песәй килеп битен тырный. Әтәш киштәдә кытык дип кычкыра. Дию пәри шак кына чыгып качкан ди. Иптәшенә әйтә, эй, харап була яздым бит. Кайсы боттан, кайсы битне тырный. Аның өстенә берсе тутык дип кычкыра ди. Ярар, шулай итеп җәйгә чыкканнар ди булар. Яңадан тау башына менеп яши башлаганнар ди. Песәй әйтә, инде борчак явы киткәндер, авылга кайтыйк ди. Шуннан кайтырга юлга чыгалар. Песәй алдан кайта, аның артыннан әтәш, күркә, Торна, үрдәк тезелешеп кайтып китәләр ди булар. Бөтен халык кайда булган икән булар дип карап торалар. Юлда Торна, күркә үз урыннарында калганнар, су буена җиткәч үрдәк калган, әтәш чүплек башында калган, Песәй үз өенә кайтып җиткән. Җыелган халык арасында бер әби, "Монау әтәшем 2 ел югалып торды, каян килеп чыкты ди икән? Үрдәк хуҗасы да кайдан килеп чыкты үрдәгем?" дип шатлана ди. "Эй, Песәем, бик узак югалып тордың. Каян гына кайттың?" дип шатлана ди Песәй хуҗасы да. Песәй инде борчак явы килмәс микән дип, һаман мичкә карап тора ди. Yılmaya, yaş
Ничектер, белмимен, bir gün идән асты кышы тышкан, йыгылган да келәттә bir табак сөткә килеп төшкән. Yüzüp йөри табакта арлы-бирле, һич чыгып булмый. Сыек сөт бит бата, һич тә табактан ышкынып булмый. Йөри тышкан, yüзәдер, тик торып булмый. Йөрәк түзми, yüзәдер аркылы, буйга котылмактан өмид үзми. Тырышмак бушка китми бит. Бираздан соң була уңай, бултышкан шул кадәр йөзгән. Куйырган сөттә булган май. Хәзер бит батмый, тышкан кирелеп майга аяк баскан. Сикергән дә табактан ул чыгып үз урынына качкан. И карындаш, син кирәксә суга бат, я сөткә бат. Ит сабыр, күрсәт чыдамлык, һәм дә ит гайрәт, сөбәт. Бай белән ялчы. Морали үзенең атасын күрмәгән. Ул ятим булып үскән. Аның бары тик бик картайган анасы гына булган. Ул кешеләргә җеп бирли, ямау ямый, кер юа, шулай итеп улын туйдыра икән. Улы зур булып үсеп җиткәнче һаман шар сугып йөргән. Бер нинди дә файдалы эш эшләмәгән. Бер көнне әнисе аңар әйткән: "Улым, без булай икмәк таба алмабыз. Сине туйдырыр өчен әтиң дә теге дөньядан кайтмас. Карт анаңның да инде эшкә көче җитәрлек түгел. Үзеңне туйдырырлык нинди дә булса берәр эш таб инде син" дигән. Шуннан соң Морали эш эзләп чыгып киткән. Тегендә, монда барган, ниһаять бер байга ялчы булып ялланган. Ул бай берничә көн буена Моралидан бер нинди дә эш эшләтмәгән. Бу хәл аңа гаҗәбрәк булып тоелган. Озак та үтмәгән, бай бер үгез суеп, аның тиресен тунаткан. 2 дия җитәкләп, 4 капчык һәм әлеге үгез тиресен дә алып тауга таба юнәлгән. Моралига да үз артыннан барырга кушкан. Тау итәгенә барып җиткәч, бай дияләрен туктаткан да алар өстендәге капчыкларны һәм үгез тиресен алган. Бай үзенең ялчысына әлеге үгез тиресе эченә кирип ятарга кушкан. Аннан ул аны нык итеп бәйләгән дә ташлап киткән. Бераз вакыт үткәч, кыргый кошлар очып килгәннәр дә авызларына кабып, аны күтәреп очып киткәннәр. Тау башына менеп җиткәч, алар чукып-чукып тирене җыртканнар. Аның эчендә кеше барлыгын күргәч, үгез тиресен эләктереп, бик тиз очып киткәннәр. Тау итәгеннән бай кычкырган: "Улым, тау башындагы кыйммәтле ташларны миңа ыргыт әле" дигән. Тау башында төрле кыйммәтле ташлар, зөбәрҗәтләр, якутлар, ахаклар һәм башка ире-ире матур ташлар бик күп икән. Ялчы шуларны түбәнгә ыргыткан, бай аларны җыеп капчыгына тутыра барган. "Бай әфәнде, мин соң моннан ничек төшәрмен" дигән мискин Морали. "Хәзергә ташларны күбрәк итеп җый, төшү юлын соңыннан үзем өйрәтермен" дигән бай. Ялчы аның сүзләренә ышанган һәм кыйммәтле ташларны түбәнгә таба ташлый да ташлый икән. 2 капчыкны тутыргач, бай аларны дияләрнең үркәчләренә урнаштырган да үзе көлеп: "Улым минем, син ничек булса да иңә кайтырсың дип уйлыйм. Ялчыларыбызны без менә шулай эшкә кушабыз" дигән һәм киткән дә барган. Тау башында ялгыз калган Морали төшәр өчен җайлы урын эзләгән, ләкин тапмаган. Тирә-якта кеше сөякләре аунап ята икән. Морали куркып киткән.
Арттан гына bir кыргый кыш килгән дә аны кинәт күтәреп тә киткән. Морали ике кулы белән аякларына ябышкан. Кыш үзе теләсә теләмәсә дә җиргә төшәргә мәҗбүр булган. Шулай итеп, Морали халак булудан кутылган. Күп тә үтмәгән, ул тагын да шул ук байга ялчы булып ялланган. Бай инде ялчысының исән калуы турында башына да китермәгән. Моралины да бөтенләй башка кеше дип уйлаган. Менә бай тагын 2 дөя, 4 капчык һәм үгез тересе алып ялчысына әйдә, киттек дигән. Алар шул ук тау буена килеп туктаганнар. Бай бу юлы да теге вакыттагы кебек үк Моралига тире эченә кирип ятарга кушкан. Морали әйткән: "Ничек ятарга кирәклекне үзең күрсәт инде, мин никтер аңлый алмыйм" дигән. Бай менә шулай дип тире эченә кирип яткач, Морали аны тирегә төреп бәйләгән дә куйган. Күп тә үтмәгән, әлеге кыргый кышлар килеп җиткәннәр дә тирене күтәреп очып киткәннәр һәм тау башына алып менгәннәр. Тирене шукырга тотынганнар. Эчендә кеше барлыгын белгәч, аны ташлап киткәннәр. Бай әфәнде, мин сиңа кыйммәтле ташлар ыргыткан кебек, син дә миңа аларны ташла әле дигән Морали. Бай шул чакта гына аны таныган, куркуыннан һәм ачуыннан дирелди кычкырган. Теге вакытта син кая төшкән идең соң? Ишетәсеңме? Тизрәк җавап бир. Син каян төшкән идең? Күбрәк ташлауыңны гына бел. Эшеңне бетергәч ничек төшәргә кирәклеген мин үзем әйтермен дигән Морали көлеп. Бай ташларны ыргыткан да ыргыткан. Морали байга кычкырган: "Бай әфәнде, син дә ничек булса да төшәрсең дип ышанам. Тирә-ягыңа күз сал әле. Синең шәфкатең аркасында шунда калып үлүчеләрнең сөякләре аунап ята. Син дә шулардан яхшылап сораш. Ә мин ул вакыт эчендә өемә кайтып җитәрмен" дигән. Морали ташларны, капчыкларны һәм дияләрне барысын да базарда саткан, күп еллар буена җитәрлек акча хәзерләп, ул инде бер дә күрешә алмабыз дип уйлаган әнкәсе янына кайтып киткән. Кәҗә белән сарык. Элекке заманда булган икән ди бер карт белән карчык. Аларның булган бер атлары, бер үгезләре, вак малдан бер кәҗә белән бер сарыклары булган ди. Карт бик әрсез, бер туктаусыз эшкә йөри торган бер кеше булган ди. Ул көне-төне үгезне эшкә җигә икән, бер дә ял юк үгезгә. Үгез эшкә йөрүдән гаҗиз булып авырая башлаган ди. Тота да үгезне суя карт. Үгезне суйгач, ат та уйлый башлый: "Миңа да чират җитәр ахыры" ди. Элекке заманда крестьянның тормышы авыр бит инде. Бу картны да ярлылык басканнан баса бара, акча кирәк була да, атны да сата бу. Инде моның кала хәзер бер кәҗәсе белән бер сарыгы гына. Карт белән карчык үзара киңәш итәләр. Үгезне суйдык, атны саттык. Тирлек асрап турып булмас ахыры, кәҗә белән сарыкны суярга кирәк диләр. Кәҗә белән сарык бу сүзләрне ишетәләр дә үзара сөйләшәләр. Безгә дә чират җитәр ахыры, үгезне суйды, атны сатты, әйдә без качык булмаса диләр. Иртә белән хуҗалары йокыдан торганчы чыгып сызалар булар. Кәҗә мөгезенә эләктереп, бер капчыкта алып чыгып киткән ди. Баралар булар, бара торгач көн кичкә таба әйләнеп, караңгы төшә башлый. Бик калын урман була. Урман буенда куак төбеннән бер бүре башы тау алалар да кирәк булыр әле дип бүре башын капчыкка салып алып китәләр булар. Урман буйлап бара торгач булар бер ут яктысы күрәләр. Китәләр булар шул ут яктысына таба. Ут янына барсалар, анда 10 бүре ашап утыра. Бу бүреләр күп итеп ботка пешергәннәр дә, шуңа май салып ашап утыралар икән ди.
Кәҗә белән сарыкны күргәч, бүреләрнең күзләре кыза. Бер бүре турып әйтә, безгә ризык та үз аягы белән килде. Бу кәҗә белән сарыкны боткадан соң тотып ашарбыз ди. Кәҗә эшнең кай тирәдә йөргәнен шунда ук аңлап ала да, әше тавыш белән кычкырып та җибәрә. Икики микики, капчыктагы бүре башы бит 12. Шуннан соң кәҗә капчыктагы бүре башын чыгарып саный башлый. 1 бүре башы, 2 бүре башы, 3 бүре башы дип, шул 1 бүре башын әйләндерә дә саный. Бүреләр бик каты куркуга төшәләр. Шуннан соң араларындагы бер зурраклары әкрен генә торып читкә сыза. Аны көтәләр дә, ул кайтмагач, икенчесе, өченчесе шулай акрын гына таялар булар. Шулай итеп, бүреләр бер-бер артлы барсы да китеп югала ди. Кәҗә белән сарык туйганчы бутка ашап, ут янында ятып йоклыйлар ди. Иртә белән турып, булай качып жүреп булмас, безне генә асрарлар әле дип уйлап, хуҗалары янына кайталар. Әле һаман шулай бергә яшиләр икән ди булар. Өч кыз туган. Борын заманда булган ди, яшәгән ди бер хатын. Аның булган ди 3 кызы. Бу хатын кызларымның үсте бүтән, тамаклары тук булсын ди, көнне-төне эшләгән ди. Менә кызлары буйга да җиткәннәр. Алар берсеннән берсе матур ди. Бер битләре ай, бер битләре кояш ди. Буйсыннары карлыгачтай сылу ди. 3 кыз туган, бер артлы яуга чыгып, берсе артыннан берсе китеп тә барганнар ди. Менә 1 ел үткән, 2 ел, 3 ел үткән. Шулай матур гына тереклек иткәндә, әниләре кинәт авырып киткән ди. Уннан ул күрше урманда яшәүче тиен дустына дәшеп әйткән. Тиен дустым, бар әле, кызларыма әйт әле, хәлемне белергә килсеннәрче. Тиен шундук чыгып чапкан. Башта олы кыз янына киткән. Тиен барып җитеп тәрәзә какканда, олы кызы җизләгәннәр чиз тартып торардыр иде. Хай, бик барыр идем дә бит. Аңарчы менә шушы ләгәннәрне чиз тартып бетерәсем бар иде шул. Тиеннең моңа бик каты ачуы килгән. Алайса, син шушы ләгәннәреңнән мәңге аерылма инде. Тиеннең шулай дип әйтүе булган, 2 ләгән кызны 2 яктан китереп тә кысканнар ди. Олы кыз егылган да, шундук таш бакага әверелгән ди. Тиен уртанчы кызга юл тоткан. Уртанчы кыз бу кайгылы хәбәрне ишеткәндә киндер сугып утыра икән. Тиенгә әйткән. Ай, әнием янына хәзер үк чыгып йөгерер идем дә бит. Менә ярминкәгә киндер сугып өлгертәсем бар иде шул. Тиеннең моңа да бик ачуы килгән. Алайса, син гомер буе киндер сугып кына тор инде. Уртанчы кыз шундук үрмәкүчкә әверелгән ди. Тиен хатынның кеше кыз янына йөгергән. Ул тәрәзә какканда кеше кызның камыр баскан чагы булган. Кыз әнисенең авырып ятуы турында ишетүгә, бер сүз дә әйтмичә, камырлы кулларында сөртеп тормыйча, чыккан да әнисе янына йөгергән. Тиен кеше кыз артыннан әйтеп калган. Сөйкле бала, гомер буе игелек күр. Кешеләрне бәхетле ит. Аларга куаныч та, юаныч та бу. Кешеләр дә сине сөярләр. Синең яхшылыгыңны мәңге онытмаслар. Кеше кыз чыннан да бик рәхәт гомер кичергән. Халык аны бик яраткан ди.
зур баскыч. Кырыклап басмасы бар. Бик авыр һәм дә озын баскыч. Кирәклектә бәрабәр булсалар да басмалар бергә, югаргы басма тиңләшми түбәнге басмалар берлә. Югаргы басма мәгърур, мин югары, сез түбәнсез ди. Ничек гали минем урным, түбәнгеләр күрәмсез ди. Бер әдәм килде дә шул чакта әйләндерде баскычны. Түбәнге басмалар менде, югаргысы түбән төште. Батыр әтәш. Бұрын заманнарда бір ауылда яшәгән икән ди бір бабай. Бу бабайның бір қызы, бір кәҗәсеннән башка бір нәрсәсе дә булмаган ди. Бек ярлы булган бу. Көннәрдән бер көнне бабай үзенең кызын болынга кәҗәсен көтәргә җибәргән. Кыз кәҗәне көн буена болында көтеп йөргән дә кич кырын алып кайтып ишек алдына кертеп япкан ди. Бабай кәҗә янына чыгып, "Я, кәҗәкәем, көне буе болында булып, ни ашадың, ни эчтең?" дип сорый икән.
кәҗә моңа бер яфрак ашадым да, бер кашык шамасы су içtim дип җавап биргән ди. Картның моңа бик ачуы килеп, бер кәҗәне дә туйганчы ашатып кайта алмагансың дип, кызын бик каты ачуланган ди. Икенче көнне карт болынга кәҗәне үз алып киткән. Кәҗә көне буе болында йөреп туйганчы ашаган, ял иткәләп алганда ди, тагын торып ашарга тотынган. Бабай моны күреп бик шатланган. Ярый, үзем алып килгәч бик рәхәтләнеп туйганчы ашады әле бу дип уйлый икән бабай. Шулай дип уйлаган да теге бабай, кич булганны да көтеп тормаган, кәҗәсен калтырып өенә кайтып киткән ди. Кич булып, караңгы төшүгә кәҗә дә болыннан кайтып кергән ди. Бабай сорый инде бу кәҗәдән: "Ни хәл, кәҗәкәем? Көне буе болында йөрдең, ни ашадың, ни эчтең?" ди. Кәҗә аңа: "Бер яфрак ашадым да, бер кашык чамасы су içtim" дип җавап биргән ди. Картның моңа бик каты ачуы килә. Гаеп кызда түгел, бу кәҗә үзе бик ялганчы хайван икән ди. Шуннан соң бабай бу ялганчы кәҗәдән барыбер бер рәхәттә күрмәссең дип уйлый да, кәҗәсен суеп ашарга була. Икенче көнне бабай кәҗәне ике мөгезеннән тотып алып, аякларын бәйләп сала. Бабай пычак алырга дип өенә кирип киткән арада, кәҗә аякларын ычкындыра да чыгып сыза. Китә бу. Бара, барып җитә бу кичкенә генә бер өйгә. Бу куян җорт икән. Барып керә, өй эчендә беркем дә юк. Бу барып кергәндә куянның чыгып киткән вакыты булган икән. Кояш байып, караңгы төшә башлауга, куян үзенең өенә кайтып керә. Кирсә ни күзе белән күрсен, теге кәҗә түр башына менеп, мөгезләрен тырпайтып, сакалын селкетеп утыра икән ди. Куян моны күреп бик каты курыккан да, алдына артына карамастан урманга таба турып чапкан ди. Урманга барып керүгә бу куянга очраган ди. Бер бүре. Бүренең күрү белән куян акырып җылый башлаган. Моны күреп бүре: "Нигә җылыйсың? Сиңа ни булды?" дип сорый икән. Куян моңа: "Нигә җыламаска? Көне буе урманда йөреп, өемә әйләнеп кайтсам, түр башында бик куркыныч бер нәрсә утыра, күрү белән җөрәгем жарыла язды" ди. Моны ишетү белән бүре батырланып: "Әйдә киттек, без аны хәзер куып чыгарабыз" ди. Китәләр. Куян өенә барып җитү белән бүре үзе дә курка гына ишекне ача. Караңгы өйдә зур мөгезле, озын сакаллы кәҗә башын күрү белән бүренең дә котлары оча. Бүре тиз генә өй ишеген яба да урманга карап сыза. Куян аның артыннан китә. Куянның урманга барып керү була, моның каршына лап басып килә икән ди бер аю. Аюны күрүгә куян тагын кычкырып елап җибәрә: "Коткарыгыз, харап булдым, өемә куркыныч бер нәрсә кергән" ди. Аю бик батырланып: "Ташланы, юкка барга җылап күз яшыңны әрәм итмә, без аны хәзер куып чыгарырбыз" ди икән. Китәләр. Караңгы төшүгә куян өенә барып җитәләр. Аю бик батырланып, өй ишеген ачып җибәрүгә, сәке өстенә менеп утырган зур мөгезле, озын сакаллы кәҗәне күрү белән бик каты куркуга төшә. Аю да куркуыннан алдына артына карамый урманга чаба, куян аның артыннан. Куянның урманга барып керүе була. Очрый инде моңа бер төлке. Төлке дә бик батырланып бара. Караңгы бүлмәдә кукрайып утырган кәҗәне күрү белән төлкенең дә котлары чыга. Кача бу. Куян нишләсен? Йорт җирен калдырып, чыгып китә урманга. Таң атып яктыра башлауга барып җитә бу урман каравылчысының йортына. Бу йортның койма башында утыра икән ди бер әтәч. Әтәчне күрү белән куян гадәтенчә тагын да кычкырып җылап җибәргән ди. "Нигә җылыйсың соң син, куянкай?" ди әтәч моннан сорый икән. "Нигә җыламаска?" ди куян. "Менә минем өемә бер куркыныч нәрсә киреп утырды.
аны үзем дә, бүре белән аю да, хәтта төлке дә куып чыгара алмады ди. Юкка җулама, куянкай. Әйдә киттек. Менә мин үзем сиңа ярдәм итәрмен ди әтәч. Китәләр. Куян өенә барып җитүгә, әтәч әйтә инде куянга. Миңа үй ишеген ачу гына кыен булыр, син ишекне ачып мине кертеп җибәрерсең, калганын үзем белермен ди. Үй янына барып җитү белән, куянның ишекне ачып җибәрүе була, әтәч үй ишенә кирип, кәҗә мөгезләре арасына барып кунуы була. Кәҗә башына куна да бу, шуқый башлый кәҗәнең күзләрен. Кәҗә бер нәрсә эшли алмый, чыгып кача куян өеннән. Әтәч аны бик еракка хәтле куып бара. Шулай итеп, батыр әтәч куянны ялганчы кәҗәдән коткарган ди. Хәйләкәр тегүче. Бырын заманда, кәҗә команда яшәгән ди бер калада бер тегүче. Алар шул кала кешеләре прикоршын пустаудан чикмән тегәргә кушсалар, шунысыннан да тегеп бирә торган булган. Әле булай да, тегүчене гел син урлап каласың дип гаепли торганнар. Тегүче мондый сүзләргә бик каты рәнҗи торган булган. Көннәрдән бер көнне шундый хурлыкка, кимсетү җәберләүләргә түзә алмыйча, ул бу каладан китеп барган. Шунда моңа бик арык бер шайтан чыраган. Исәнлек саулык сорашып алганнан соң, тегүче аңа зарларын сөйләгән. Фәлән калада тегү тегәдер идем. 2 аршын пыстаудан чикмән тегеп бирәдер идем. Аман әйтәләр, урлап каласың дип. Шул сәбәптән чыдый алмый, каладан чыгып баруым. Мин дә шундый кимсетелгән шайтан. Сәламәт шайтаннар кытырсалар да, миңа бәлә. Бөтен начарлыкны миңа сатыйлар иде. Икебез дә бер төсле икәнбез. Алайса, әйдә, дус булыйк. Киткәннәр ди булар, тегүче белән шайтан икәү бергә. Бара торгач, очраган ди буларга бер аю. Исәнлек саулык сорашып алганнан соң, сөйләгәннәр ди булар үз хәлләрен аюга. Аю да зарлана башлаган. Мине дә бик җәберли. Авыл кешеләреннән сарык сыерларын бүреләр ашап китәләр дә, миңа нахак сылтыйлар. Болай булгач, өчебез дә бер төсле икәнбез. Айтып, өчесе дус булып бергә киткәннәр ди. Бара, барып җиткәннәр ди булар бер кар урманга. Шушы урында йорт салып торсак, яхшы булыр иде. Әйе, дөрес әйтәсең. Йорт салырга кирәк безгә, дөрес. Йорт салырга кирәк безгә. Алар урманда йорт салып, шунда гомер итә башлаганнар. Бер вакыт тегүче белән шайтан авылга чыгып киткәннәр ди. Йортны сакларга аюны калдырганнар. Кинәт аю янына бер дию пәрие килеп кергән. Нишләп утырасың монда? Менә йортыбызны саклыйм. Дию пәрие буларның йортын астын өскә китереп, бар булган ризыкларын ашап бетереп, аюны кыйнап китеп барган ди. Тегүче белән шайтан кайткач, аю аларга бер нәрсә дә сөйләмәгән. Икенче көнне йортны сакларга шайтанны калдырганнар ди. Тагын дию пәрие килеп, шайтанны кыйнап, ризыкларын ашап, бөтен җирне туздырып китеп барган. Шайтан да куркып бер нәрсә дә сөйләмәгән. Өченче көнне йортны сакларга тегүче калган. Абактан кубыз ясаган да уйнап утыра ди. Дию пәрие килеп кешедән сораша башлаган. Нишләп ятасың? Кубыз уйнап утырамын.
Миңа да ясап бир әле. Ясап бирер идем дә. Янымда кабык юк бит. Аны кайдан алып буласың? Кабык ерак түгел. Әйдә, минем белән. Тегүче кулына балтасын алып, диюне урманның иң караңгы почмагына алып киткәнди, аннан иң бик агачны табып, агачка балта белән сугып, ярык ясап куйганды. Тык кулыңны шушы ярыкка. Пәрие кулын ярыкка тыгып куюга, тегүче балтасын агачтан тиз генә чыгарган да ди, Дию пәриенең кулы кысылып калганды. Җибәрсәне! Җибәр! Бүтән миңа да, минем иптәшләремә дә тимәскә дип ант ит. Ант итәм! Сине исән сау килер җибәргән өчен 1 пот алтын алып киләсең. Ант итәм! Шуннан соң тегүче Дию пәриен җибәргәнди. Икенче көнне Дию пәрие ант иткәнчә 1 пот алтын алып килгәнди. Алтын күргәч, шайтан белән аюның күзләре кызган, алтынны талаша бүлешә башлаганнар ди булар. Диюне мин хәлдән тайдырдым. Мин хәлдән тайдырдым. Дию пәриен мин эштән чыгарды. Юк, мин эштән чыгардым. Алтын күбрәк, миңа тиешле. Миңа тиешле. Миңа. Кешенең моңа бек аты ачуы килгән дә ди, тышка чыгып тиз генә йөгереп кирип, курыккан булып кычкырып җибәргәнди. Эй, Дию пәрие килде! Качыгыз! Дию пәрие килде! Дию пәрие килә. Аю белән шайтан кинәт кенә алтын турында онытып, тәрәзәдән сикереп чыгып качканнар ди. Тегүче аларның артыннан бот чабып көлеп калган ди. Староста белән шайтан. Староста үзенең йортыннан алпавыт ишек алдына таба бара икән. Юлда аңа шайтан чыраган. Менә алар бергәләп сөйләшә барганнар һәм юл буенда дуңгызлар көтүче бер малайны күргәннәр. Аның бер зур дуңгызы бәрәңге кырына кергән булган. Малай старостаны күрүгә дуңгыз артыннан кырга ташланган. Эй, сине шайтан алгыры, бигрәк тә кабахат дуңгызсың дигән. Староста моны ишеткәч, шайтанга төртеп куйган. Ишетәсеңме? Сиңа дуңгыз бирмәкче булалар. Син алмыйсың, мин булсам хәзер үк барып алыр идем дигән. Шайтан аңа булай дип җавап биргән. Дуңгыз калсын, тимик. Көтүче малай ул бер ятим бала. Әгәр мин аның дуңгызын алсам, хуҗа ул малайны кыйнар. Малайның яклаучысы юк. Бу сүзләрне ул малай чын күңеленнән әйтмәде бит. Староста сүзсез калган. Менә алар тагын алга киткәннәр һәм бер баланың кызганыч тавыш белән җылавын ишеткәннәр. Анасы арышура, баланы юатырга аның вакыты юк икән. Ачуланып ул баласына әйтеп ташлаган. Эй, сине шайтан алгыры, әтиең бай кырында эшли. Менә монда арышыбыз кыйыла, урыр кешебез юк, син миңа тынычлап эшләргә дә ирек бирмисең. Староста моны ишеткәч шайтанга төртеп куйган. Ишетәсеңме? Сиңа әнә бер бала бирмәкче булалар, мин аны хәзер алыр идем дигән. Шайтан булай дип җавап биргән. Ул бала бу ананың бердән бер кызы. Мин тагын инде аны да алыйм диме? Ана бу сүзләрне чын күңеленнән әйтмәде. Юри генә әйтте бит. Староста сүзсез калган. Алар тагын алгарак киткәннәр. Алпавыт кырында крестьяннар эшлиләр икән. Алар старостаны күрүгә, төкернергә, аны ачуланырга тотынганнар. Тагын теге әшәке палач староста килә шайтан алгыры. Күрдә тор, тагын кемнең дә булса аркасына таяк белән менеп төшәр дигәннәр алар. Шайтан моны ишеткәч старостага әйткән. Ишеттеңме? Менә булар инде моны чын күңеленнән әйтәләр. Алар кем соң дигән. Ачуланып староста, алар бит эт халык, тыңламыйлар, эшләмиләр. Синеңчә алар андый-мондый халык булсалар да, алар хаклыкны сөйлиләр һәм чын күңелләреннән әйтәләр. Менә шуңа күрә син хәзер минеке дигән шайтан.
Шайтан шушыларны әйткән дә, старостаны эләктереп тә алган. Муенын сындырган, гәүдәсен боргалый, тәкә мөгезе хәленә китергән дә, күн капчыгына салып, котышкыч йөрмә давыл куптарып, старостаны туп-туры тамукка алып киткән. Bir zaman bir düşkə kilgən at bilən arba şana. Bu üçəv hər birisi də öz turmuşundan zorlana. Arba əйтә, жәй günü min hiç də rahat görmimən. Gün tünü işdə yürüyüm, bir jigilmi turmuyman. Әммәсәң бу кыш көне бигрәк уңайсыз дишана. Атта сүзгә кушылып үз нәүбәтендә зарлана. Юкла арба шана ди. Сезгә тормыш бик уңай. Эшләсәгез 6 ай сез ял итәсез 6 ай. Күпме зарлансам урын бар. Мин каты мәзлум менә. Хәл җимим ел тәүлегендә. Ичмасам бер көн генә. И газиз тактар телемсин
Хуш исле güzel gülüm, huş исле güzel gülüm. Et bilen Tuqran. Birin zamanda bulgan bir qart bilen qarşıq. Bular үзләренең гомере буена эшнең ни нәрсә икәнен белмәгәннәр. Аларның булган bir итләре. Бу ит аларны туйдырган, эшергән, тәрбия кылган. Күп заманнар үткәч, эт картайган. Карт белән карчыкны тәрбия итү түгел, үзе шак-шак кына үлми калган. Bir zaman карчык әйткән картына: "Каралы карт, бу этне ал да авыл читенә илтеп ташла. Кайта башласа куала, кыйна, үзе теләгән җиргә китсен, аның хәзер безгә файдасы юк, кирәк түгел инде" дигән. Карт карчыкның сүзен кабул итеп, этне ала да авыл читенә чыгарып ташлый. Кайта башлагач кыйнап куып җибәргән. Бичара эт аптырап басуда йөри икән. Өйгә кайтырга курка, карт белән карчыкның кыйнавыннан. Күп заманалар йөреп, bir җиргә барып утыра. Утыра торгач, үзенең гаҗизлегеннән, хәсрәтләнеп күп нәрсәләр уйлап җылый башлаган. Шул вакытта bir тукран очып барганда, этнең кайгырып җылаганын ишетеп, аның янына килеп сораша башлаган. "Ни өчен җылыйсың?" дип. Эт туқранга әйткән: "Мин яшь вакытымнан алып, картайганчы bir карт белән bir карчыкны туйдырдым, эшердем, тәрбия кылдым. Мин картайып көчем бетеп тәрбия кыла алмагач, мине басуга, ягъни кырга чыгарып ташладылар. Кайтырга куркам, үзем ач, шуның өчен җылыйм" дигән. Тукран эттән бу сүзләрне ишеткәч, этне бик кызганды. Туқранның күзләреннән яшьләре мөлдерәп тәгәрәп төште. Тукран әйткән эткә: "Әйдә, минем белән. Әйдә, минем йортымда балаларым бар, шуларны карап торырсың" дигән. Эт Туқранның бу сүзләренә риза булып, Тукран белән китә. Барып җитәләр булар урманга, bir бик юан имән төбенә. Ул имәндә Тукран ясы булып, аның ичендә балалары бар икән. Тукран әйтә эткә: "Син һәр вакыт менә шушы имән төбендә тор. Һич кемне җибәрмә, мин хәзер үзем барамын азык эзләргә" ди. Эт имән төбендә кала балаларны саклап, Тукран китә, бераздан Тукран кайта да эткә: "Әйдә, тиз бул, bir авылга барабыз, анда туй булачак, безгә дә берәр нәрсә булыр иншалла" ди. Киткәннәр булар. Авылга барып, туй була торган йортны табалар да, Тукран тәрәзәдән очып кирип, өстәл өстендә җигреп йөри башлый. Туйга җыелган кунаклар Туқранны өстәл өстендәге нигъмәт ризыклар белән ата башлыйлар ди. Шул арада эт нигъмәт исен сизеп, акрынлап, һич кешегә сиздермичә генә өйгә кирип, нигъмәтләрне ашап туйгач, акрынлап өйдән чыккан һәм bir аулак урын табып кирип пускан. Тукран эт янына килеп сораган: "Нихәл, туйдыңмы?" дигән. Эт җавап биргән: "Туюын туйдым, әмма бик эчәсем килә" дигән. Тукран әйтә: "Алай булса, әнә теге йортка кер, анда бал куялар" ди. Тукран үзе очып барып, әлеге йортның тәрәзәсеннән керә дә, бал куйган мичкәгә утырып, аның төбен тишә башлый. Карт моны күреп, Туқранга бүрәнкә белән ата. Бүрәнкә Туқранга тимичә читкә китә. Карт анда бара, монда килә. Бүрәнкәсен таба алмый, бал һаман мичкәдән ага. Шул вакыт эт өйгә кирип, балны туйганчы эчә дә тиз генә чыгып китә. Тукран яна эт янына килеп: "Нихәл, эчтеңме?" ди. Эт: "Туйганчы ашадым, эчтем, ләкин бик исердем. Инде минем хәзер туйганчы көләсем килә" ди. Тукран әйтә: "Ярар" ди. Тукран андырда ашлык суккан кешеләрне күреп, шулар янына очып бара да, берсенең җилкәсенә кура. Икенче иптәше моны күреп, Туқранга суган дип иптәшенең җилкәсенә нык кына суга. Булар икесе сугыша башлаганнар.
Эт буларны күреп чыдый алмыйча җирдә тәгәрәп көлә икән. Туйганчы көлгәч, Тукран белән эт киткәннәр басуга. Буларга очраган төлке. Тукран төлкене алдарга теләп, әз генә очып барганда җиргә төшә икән. Төлке Тукранны эләктерәм дип артыннан киткән. Шул арада эт тә пуса-пуса гына барып, төлкене эләктереп ала да, бугазын шәйләп яткан арада булар янына бер йөк шүлмәк тиягән мужик үтеп бара икән. Этнең төлкене тотканын күрү белән мужик кулына имән күсәк ала да, җыгырып барып бер сугуда икесен дә үтерә. Тукран моны күреп бик каты ачулана һәм очып барып мужикның аты башына куна да аның күзен чукый башлый. Мужик бу хәлне күрә дә, Тукранны үтерәм дип имән күсәге белән башына сугып атын үтерә. Тукран очып барып шүлмәкләр өстенә куна, мужик Тукранны үтерәм дип сугып бар шүлмәген ватып бетерә ди. Мужик атсыз, шүлмәксез өенә кайтып китә, ә Тукран урманга үзенең балалары янына кайтып китә. Капкорсак патша. Әүвәл заманда, кәҗә команда, үгез адмирал, бүре генерал, сайысқан сотник, төлке шутник, үрдәк үрәтник булган заманда бер патша яшәгән ди. Аты Капкорсак, кушаматы Бушборчак булган ди бу патшаның. Кеше төсле үзе, үгезнеке төсле күзе, бүренеке кебек тешләре, нәкъ йырткычныкы кебек булган ди кылган эшләре. Ул үзе Канкыяр патшаның зур улы иде ди. Канкыяр патша үлгәч, аның урынына өлкән улы Капкорсак Бушборчакны патша иттеләр ди. Патша булам, башыма таш киям, тәхеткә менәм дигән көнне Капкорсак патша барлык сарай хезмәткәрләрен җыеп, рәттән тезеп, дер селкетеп тиргәп алды ди. Минем өчен дөньяда тиңе булмаган, әлегә кадәр бер патшада кимәгән, бер мәмләкәттә белмәгән, бер патшаның да күзе күрмәгән, иң кыйммәтле, иң матур, иң яхшы таж ясагыз дип кушты ди ул министрларына. Сезгә 10 тәүлек вакыт бирәм. Шул вакытка таж өлгергән булсын. Әгәр дә мәгәр мин әйткән вакытка таж өлгермәсә, барыгызны да тончыктырачакмын дип әйтте ди Капкорсак патша. Көн уйладылар ди министрлар, төн уйладылар ди. Уйлый-уйлый башлары авыртты, татлы йокылары качты, тамакларына аш үтмәде, эшләренә ишемлек җитмәде ди. Бер көн үтте, 2 көн үтте, 3 көн үтте ди. Таш өлгертергә билгеләнгән көн якынлашканнан якынлашты ди. Дөньяда тиңе булмаган, моңа кадәр бер патшада кимәгән, иң матур, иң зур, иң яхшы, иң кыйммәтле тажны нәрсәдән ясарга кирәк икән дип уйладылар ди алар. Көмештән ясасак, андыйны министрлар да кия. Мәрҗәннән эшләсәк, андыйларны бөтен дөнья белә. Алтын тажны һәр патшада кия дигән фикергә килделәр ди. Алар уйлый тордылар, ә көннәр бер-бер артлы үттеләр ди. Тажны вакытында өлгертмәгәч, Капкорсак патша буран куптарып, көзге җил күк әче сызгырып ачуланырга тотынды ди. Хәлвә китерделәр, ашамый ди. Конфет шоколадка карамый ди. Тажны даулап кызып китте ди, тәмам үлер чиккә җитте ди. Минем тагын бер теләгем бар. Монысын инде һич кичекми үтәргә. Тирән елгалар кичәргә, барлык авырлыкларга чыдарга, минем илемне әйләнеп чыгарга һәм эзләргә шундый кешене дип әйтте ди. Кем дә кем минем атамның фәрманнарына каршы килгән, аңа булган дошманлыгын эчендә яшереп йөргән, тиеш булмаганны ишеткән, сөйләргә ярамаганны сөйләгән, күрергә кирәк түгелне күргән, әнә шундыйларны
мында китерегез дип әйтте ди. Фәрман өстенә фәрман чыккач, аптырадылар, өйдәделәр ди. Патшаның министрлары уйлап та эшләре алга китмәгәч, уйлау өчен үзләренең генә башлары җитмәгәч, алар күрше патшадагы данлыклы бер таж ясаучы останы чакырырга карар кылдылар ди. Хат барып җитмәслек, күгелҗем диңгез артыннан, алтын кояшны күмгән таулар сыртыннан, кош очып җитмәслек илләрдән, кеше аягы басмаган җирләрдән, кара болытлар арасындагы шәһәрдән чакырттылар ди алар шул останы. Устаның исеме бик зирәк, кушаматы сакалы сирәк. Андилар капкорсак патшага бик кирәк иде ди. Ак болытлар астыннан, түбәләре зәңгәр күккә тигән таулар башыннан, югарыда янган йолдызларны күзәтеп, түбәндәге күгелҗем диңгез өстеннән җилдәй үтеп, корыш канат дигән кошка атланып очты ди бик зирәк капкорсак патша җиренә. Көн очты ди, төн очты ди, ай дигәндә капкорсак патша хөкем сора торган илгә килеп җитте ди. Бик зирәк сакал сирәк килгән көнне үк капкорсак патшаны очратты да мондый сүзләрне әйтте ди. Я, падишаһым, солтаным, иске чабата олтаным, сезгә дип әйтте ди, ашаган, тормау сырхау эләккән икән дип әйтте ди. Мондый чүп-чарга карамый, карарга да ярамый. Мин үземнең төп эшемә, сезнең фәрманыгызны вакытында үтәргә, юлдагы барлык киртәләрне сүтәргә, сез теләгән теләккә җитәргә юллар сызам дип әйтте ди. Шул минут эчендә үк бик зирәк сакал сирәк ашап-эчеп туеп, дөнья сүзен куеп, бил буып кереште ди үз эшенә. Үгез адмиралны, бүре генералны, саескан сотникны, төлке шутникны, үрдәк үрәтникны барысын да бергә җыеп, солдатлар кебек тезеп, былай дип әйтте ди баш министры капкорсак патшаның. Кем дә кем патшага каршы барса, аңа зарар салса, теле белән патшага каршы сөйләсә, тиеш булмаганны күрсә, ишетергә ярамаганны ишетсә, барырга ярамаган җиргә барса, алырга ярамаганны алса, аларны монда китерегез дип әйтте ди. Барыгыз, бишегез дә хәзер үк юлга чыгып китегез дип узатты ди ул капкорсак патшаның министрларын. 5 министр да бүленеп, барысы да начар киемнәр киенеп, үзләре белән 10 солдат алып таралдылар ди илнең төрле ягына. Кайсы алланып торган кояш чыгышына, кайсы давыллы кояш байысынышына, кайсы күгелҗем диңгез артына, кайсы җеп җылы мич башына юлга чыктылар ди. Капкорсак патша буран уйната, бик зирәкне дә ара-тирә тиргәп җылата ди. Калган министрлар эшләреннән авыр сулыйлар. Ни булыр икән дип бер-берсеннән сорыйлар, төрлечә уйлыйлар ди. Юлдагылары озын яллы, стакан туяклы аргамакларын тимердән үргән камчылар белән кыздырып, һаман алга таба чабалар ди. Зәңгәр күккә башлары тигән таулар, уң якта шомлы кара урманнар, сул якта көмеш тавышлы чишмәләр юл буйлап җылан төсле быргылана, шылтыр агып калдылар ди. Бер заман карасалар, министр һәм солдатлар ни күрсеннәр, тап-такыр юлдан таза һәм матур, күрер күзгә батыр бер кеше бара ди. Үзе җилкәсенә аркылы быргаланып биткән бер быргы таккан ди. Быргысына ул бер үрсә, әлегә бер кайчанда ишетелмәгән, әлегә бер кемдә белмәгән моңлы һәм дәртле көйне уйнап җибәрә ди. Агачлар башларын җиргә тидергәнче бөгеп тыңлыйлар, яфракларын силки рәхмәт укыйлар ди. Таулар да бу көйне яраталар. Аның тавышын радио кебек җирнең
бар пышмағына да тараталар дей. Батыр егет ойнаған күйіні біргіне ишітсәң де истә қала дей. Аны бір жырлау да көңілге бітмәс, төкәнмәс күш сала дей. Батыр егет янына жетуге, солдаттар атларынан түштілер дей, министр ат үстінде келеш ойнаушыға сөз қошты дей. Әй жігіт, қоя барасың? Ол нинди ойын құралы? Сен нинди күшлі күй ойнайсың? Қанқияр білән қап құрсақ патшалардан зарлана тұрған сөзлерің yok mu? Деп сұрады дей. Дүнияда туры yol ізлейм. Жеңуімнен үміт үзмейм. Подвалларда яшаушыларының, ашсызларының, жерсіз, сусызларының йөрәк мұңын жиеп шул күйні тудырдым. Ол бізні рухландыра, қанатландыра, шатландыра деп әйтті де батыр жігіт. Фабрика заводларыны да қол күшімні бик арзан саттым. Менің қол күшім арқасында көп қап құрсақлар тойынып ятты. Мына бұл қуаныш патшалар біздің қанны сүлік кебек суырушы байлар, бүре кебек йыртқыш министрлар болмаса, сіз де мен де бұл халге қалмас едік деп әйтті дей. Ол тігілерінің киімлеріне қарап. Ішлейдір едім заводта, шыдап ашлыққа. Енді оннан да қудылар. Қазір мен ішсіз, йұртсыз, киімсіз. Бары соқсам темір үзәрлі қол күшімгіна бар деп, Йыдырықларын зәңгәр һавада сілікті деп батыр жігіт. Аның қоллары құрыш төслі нық, йыдырықлары бірсі бишарып пұтлы гірлер хәтлейді дей. Ол қолларын сілкегенде министр һәм солдатлар мінә суға деп шүрләп тұрдылар дей. Батыр егет сөзін созды дей. Қаныш кішілерге, патшаларға, байларға, министрларға қаршы күрәшірге, әйдәгіз менің біләк кеңешірге де бейік бір тау янына алып кетті дейтігілеріні. Атларын өсіп отырған ағаштарға бәйләп, қап құрсақ ялшылары батыр егет алып барған ұрынға кеттілер дей. Тау тәгіне келіп жеткәш, батыр егет жерге отырды да тағын сөз башлады дей. Қарағзаны жігітлер тауға деп әйтті дей. Ол нинди тікә һәм бейік, ол нинди жоғары. Жеңуге болған үмітіміз дә шушы тау сыман. Ол нинди юғары, ол нинди бейік. Жанға рахат беруші, йөрәккә көш кіртуші ол жеңу үміті. Шул жеңу үшін барыбызға да бірләшірге, бізні bu işi йыртқышлар білән нықлап күрәшірге керек дейді дәді сөзін бітіріп. Қая жігітлер, дуслар шәбір күретіп алық деп, тігілерден тәмәкі сұрады дей. Министр һәм солдатлар бары да бір юлы кісәләріне тығылдылар дей. Қайсы алтын сауытларға салынған сигар, қайсы күміш тартмалардан бармақ юандығы қалын папирос, қайсы атлас янчықлардан мұншала түслі шәбәләніп біткен тәмәкі шығарып суздылар дей батыр жігітке. Ол бірсін де алмады дей. Тик тирән етіп, бик тирән етіп шикләніп қарады дей. Өз юлына таба кенет бұрылып кеткен еді дей, хоп әләктіріп алдылар дейаны министрның солдатлары. Давылланып тұрған қияш байышына қарап кеткен министр һәм солдатлар алтыннан ясалған 20 көпшәклі атсыз арбада таш юлны ду китеріп, тузан туздырып, һава бізіп қайтушы байны тоқтаттылар дей. Аларның сәләмә киімнәрін көріп, бұлар юл басарлардыр деп біліп, өзінің 77 тапқыр ата тұрған мылтығын қолына тұтып, сөзге кірішті дей бай. Әй, юл басарлар, меннен сізге не керек? Алтын сұрасағыз, тіләгенше берем. Күміш десәгіз, көмілгенше кетіррем деген сөз башлады дей министр. Бізге алтының керек ме? Өзіміздікі де көп. Күмішің де қажет түгел, анысы да жетерлік. Тек мына сен әйт. Қан қияр білән қап құрсақ патшадан бірәр түрлі зарар көрмәдің ме? Деп сұрады дей. Нинди зарар көрем? Қап құрсақ патшаның атасы меңа завод салырға жер берді. Байыған үстіне байытты. Менім кісәмні қалын айтты. Менім
Рахмәтемне җиткерегез ул капкорсак патшага дип сүзен бетерде ди бай. Үзе 20 көпчәкле атсыз арбага кырын ятып, министр һәм солдатлардан шүрләп, күзләрен уйнатып, алтын стаканнарга кып-кызыл эчемлекләр салып бирде ди аларга. Йотылып эчтеләр дә, үзләренең кемлекләрен белдерделәр дә, алга чаптылар диялар. Көн киттеләр, төн киттеләр, ай киттеләр, ел киттеләр, энә буе җир киттеләр ди. Күгелҗем диңгез артына китүчеләр дә 2 кешене очраттылар ди. Буларның берсе ятма белән күбәләк тотучы бер бай малае, икенчесе сука артыннан бил бөгүче бабай иде ди. Күбәләк тотып йөрүче малай былай дип җавап кайтарды ди министрга. Падишаһыбыз безнең җир суыбызны да, урман болыныбызны да мул итте. Гомере дә озын булсын аның дип әйтте дә ди, үзен карый торган асрау янына йөгерде ди. Министр һәм солдатлар безгә кирәкле кеше түгел бу дип, күп вакыт уздырмыйча, тузан туздырмыйча, салмак кына атлап алга юл тоттылар ди. Біраз баргач, еракта күләгә кебек кенә бөкрө бер шәүләне шәйләделәр диялар. Барып җитсәләр, ак сакаллы, тизенә җиткән, чәчләре көмешләнеп беткән, аркасы бөкрәйгән, куллары кәкрәйгән бер бабайны очраттылар диялар. Үз эшләгәнең үзеңә булмагач, рәхәтләнеп икмәк белән суга да туймагач, шулмы инде тормыш? Безгә дигән шомырт күк кара туфраклы җирләрне, хуш исләр аңкытып чәчәк ата торган болыннарны, кара куе урманнарны капкорсак патша үз кешеләренә өләшеп бетерде. Ашъяулык кадәрле шушы җиремдә төртсәм дә аварга тора торган атым белән, эшемдә янган ачу белән безне изүчеләргә каргыш, ләгънәтләр яудырам. Җир астында күмер чабучылар, тауларны актарып тимер табучылар, зур-зур йортлар салучылар, барысы бергә оешып, капкорсак патшага каршы кузгалырга җыйналалар дип ишеттек. Шуларга кушылырга сүз беркеттек дип әйтеп тә бетерә алмады ди бабай. Аяк кулларын бәйләп үзләре белән алып киттеләр дияны капкорсак патшаның ялчылары. Таң беленер-беленмәс вакытта 7 ел чатында ярлы гаиләнең 7нче улы җитез егетне очраттылар ди министр һәм солдатлар. Җитез җегет таңның матурлыгына, сандугачларның шут-шут сайравына исе китмичә, болын кырларда бил бөгеп, тир түгеп эшләүчеләр тыңласыннар дип җырлап йөри иде ди. Аның җырының түбәндәге кисән генә ишетеп кала алдылар ди теге явызлар. Ал нурларын шәшеп таң туа, туганкайлар, сез дә күрегез. Давыл кубар тиздән, көчле давыл, хакыгызны даулый белегез. Озын яллы, стакан туяклы аргамагын туктатты ди министр. Син җегет нинди кеше? Таң беленер-беленмәс борын нишләп булай җырлап йөрисең дип сорады ди җитез җегеттән. Күз алмам, әтием доктор иде. Ул үз гомерендә төрле дарулар ясады. Күп кешеләрне үлемнән коткарды, ләкин дөньядагы сугыш дигән ширгә каршы бер төсле дару да таба алмады. Үзе дә мискенем шунда һәлак булды. Жан кисәгем әнием ачлыктан үлде. Инде мин дә 7 ят кулына калып, каңгырып йөргәнче дип, шушы биек күпердән шушы төпсез елгага ташланин дип барганда, бер нәрсәгә төшендем мин дип әйтте ди җитез җегет. Министр белән солдатлар барда бер юлы хор белән нәрсәгә төшендең дип сорадылар. Аларның сорауларын көтмичә үк, пуль артыннан пуль яудырган кебек сүз артыннан сүзне яудырып торды ди җитез җегет. Аңкыяр патша үлгән дигәч шатланган идек.
Аның урынына үлкен улы Капкорсак патша булды. Патша урынына патша бетәмесең дип әйтте ди җите җегет. Озын яллы аргамакларын хәтфә кебек болынлыкка җибәреп, хәерче булып киенгән киемнәрен төзәтеп тыңладылар ди аны министрлар һәм солдатлар. Минем бу хәлгә калуыма патшалар, байлар, министрлар гаепле. Булай гына үлмәскә, алар белән көрәшергә кирәклеккә төшендем мин дип әйтте ди ул. Ләкин инде соңгы сүзләр министрның чыдамлыгын тәмам битерде ди. Ул инде ни карап торасыз дип эләктерергә кушты ди җите җегетне. Алланып торган кояш чыгышына карап китүчеләр дә бик озын юл үттеләр ди. Ничә диңгез төсле зур күлләрне, олы шүлләрне кичтеләр һәм ап-ак кар белән капланган җиргә җиткәч очраттылар ди бер юлчыны. Кирәкле кешебезне таптык дип шатланып, үзләренең уңганлыкларыннан мактанып, бу юлчыны туктаттылар да ди һәм сорадылар ди. Эй юлчы, кайдан кайтасың? Капкорсак патшаның атасыннан яки үзеннән зарланмыйсыңмы дип сорадылар ди. Артлы чанага кырын яткан, төлке толыпка кирип баткан юлчы ак кагаздай агарынып китте ди. Булар юлбасарлардыр. Ни кадәр малым, ни кадәр байлыгым әрәм була бит дип уйлап башлады ди сүзен юлчы. Без дин кешеләрен җирдәге гади эшләр бердә кызыксындырмый дип суфиланган иде ди юлчы. Ансын яхшы беләбез дигәч, эй өлкән кешеләр, Капкорсак патшага нинди яктан тел тидерим, ничек аны артка чигерим? Патшалар барысы да диннең зур таянышы алар. Канкыяр патша дин өчен онытылмаслык хезмәтләр калдырды. Бик күп итеп ширкәүләр, мәчетләр салдырды. Шулай булгач, ничек аны яманлыйм сезгә? Капкорсак патшаның да атасы юлыннан баруын телибез дип сүзен бетерде ди ул. Үзе алай-булай итмәсеннәр, мине талап китмәсеннәр дип министр белән солдатларның кулларына хәергә килгән алтын акчалар сузды ди. Акчаң булса, төрле җафалардан да котылып була дип уйлап, үз юлына тизрәк сызды ди. Министр һәм аның солдатлары рәхмәт әйтеп, баш иеп, безгә кирәкле кеше түгел бу дип атларын искән җилдә җилдереп алга чаптылар ди. Көн киттеләр, төн киттеләр, ай киттеләр, ел киттеләр, инә буе җир киттеләр ди. Хәерчелеккә баткан, күз яшьләренә чыланган акзар белән тулган ил җылый. Күз яшьләре елгалар булып ага. Капкорсак ялчылары аны күрмәмешкә салыналар. Акзарлар йөрәкләрдән сүрем булып күтәрелә. Алар күрмәгән булалар. Телләр туктаусыз хәсрәт сүзләрен сөйлиләр. Алар ишетмәгән булып кыланалар. Зәңгәр күктә янган йолдызлар да бу илгә тирән кайгыру белән карыйлар. Уфтаналар. Уфуктан күтәрелгән кара болытларда яумыйча таралалар. Җил дә әкрен генә исми. Давыл булып котыра. Яңгыр да яварга тотынса, бөтен җирне су белән тутыра. Давыллык кояш байышыннан батыр җегетне, күгелҗем диңгез артыннан Бөкре бабайны, алланып торган кояш чыгышыннан җитез егетне китерделәр ди теге явызлар Капкорсак патшага. Ишәк акырган кебек ямсыз тавыш белән, эчендә янган ачу белән, күзеннән төтен пыскытып, авызыннан төкерек чәчеп башлады ди сүз Капкорсак туймас күз. Кош ұшып җитмәслек илләрдән, кеше аягы басмаган җирләрдән, җиде диңгез үтеп, шарлавыклар кичеп, минем илемә Капкорсак патша җиренә килгән осталар остасы бик зирәк, минем сезгә сүзем бар әзрәк дип әйтте ди Капкорсак патша. Шул серләрне әйтеп, буе матча чаклы Капкорсак патша идән буенча бер атлаган иде,
идән сығылды дей. Икенче атлаган иде, үз аяғына үзе абынып жығылды дей. Шуннан авыза тығылды дей. Йөгереп килделәр ди караучылары, суздылар ди кулларын, алып салдылар ди алар Капкорсак патшаны алтын тәхетенә. Күп җилләр искәч, күктәге кара болытлар күчкәч, бияләй кадәрле килбәтсез күз кабагын ачып, шүмеш кебек зур күзләреннән төтен пыскытып, шыгындыр төсле кызыл борыннан пар пышкырып, иләктәй зур авызы белән көзге җил кебек сызгырып, «Өлгерәме таж минем башка?» дип сорады ди Капкорсак патша. Бик зирәк, сакал сирәк. Икенче фарманыгыз кичекми үтәлде, гаепле кешеләр китерелде. Көтәләр, күрәмсез, нинди җәза бирәсез? Дип сүзне икенчегә бурып, таш турында дәшми торып, тәрәзәгә таба бармагы белән күрсәтте ди. Бик күп халык җыйналган мәйданга батыр җегет һәм аның иптәшләре китерелгәннәр иде ди. Алтын тәхет белән күтәреп алып чыктылар ди Капкорсак патшаны җәза көтүчеләр янына. Кала уртасындагы зур мәйданга шыжлап торган тал чыбыгы ташый башладылар ди. Капкорсак патшаның болыннарындагы шитән үргә яраклы барлык талларны бөтенләй киселеп биткәннәр иде ди. Капкорсак патшаның атасы кан кыярының шул таллардан шыжлап торган камчылар ясатып, үзенә каршы килүчеләрне шулар белән шыр ялангач килеш кыйнатып күңел ачу гадәте бар иде ди. Капкорсак патшаның бу йырткычлыгын да атасыннан калган бер гадәт кенә дип карадылар ди кайберәүләр. Мәйданның бер почмагында дигет төсле кара төтен зәңгәр һавага үрелеп, аның астында кызыл телләрен сузган ялкыннар күренеп тора ди. Кеше күтәрә алмаслык зур кадакны шул ялкыннарда кып-кызыл иттереп кыздырырга тотындылар ди явыз кешеләр. Давылга бай кояш байышыннан китерелгән батыр егетнең телен шул кыздырылган зур кадак белән юан баганага кадаклап куйдылар ди. Алланып торган кояш чыгышыннан китерелгән җитез егетнең шомырт кебек кара күзләренә кылдан нечкә итеп учланган инәләр кададылар ди. Менә сиңа күрергә ярамаган әйберләрне күрүеңнең җәзасы дип шаркылдадылар ди җәзалаучылар. Күгелҗем диңгез артыннан китерелгән Бөкре бабайның кулак яфракларын кисеп ташладылар ди. Менә сиңа ишетергә ярамаган сүзләрне ишетүеңнең җәзасы дип әйттеләр ди. Шушындый бер әрнү вакытында батыр егет үзенең уен коралында уйнарга теләде ди. Җитез егет җырларга сорады ди. Бөкре бабай моңлы итеп, бик моңлы итеп карап башын чайкады ди. Аларга бу җәза гына аз дип Капкорсак бу үч бәхетсезне дар агачына китерергә кушты ди. Үзе алтын тәхетенә утырып, шул үч мискиннең дарга асылган килеш тыпырчынып җан бирүләрен рәхәтләнеп, эче катканчы көлеп карап торды ди. Эчесенең дә кайнар йөрәк каннарын алтын стаканнарга салып эчте ди. Канкыяр патша җәзалап үтерткән кешеләрнең сөякләрен җыеп, бу үч бәхетсезнекен дә шуңа кушып, үзенә торыр өчен сарай салдырды ди Капкорсак патша. Алтын белән тоташтырып, кеше сөякләрен берләштереп, ефәкләр, ахак бриллиантлар белән бизәп бер таш эшләде ди бик зирәк Капкорсак патшага. Батыр егетнең иптәшләре мәйданның иң аргы читенә генә җыелганнар иде ди. Җир тетрәгән, күк күкрәгән, диңгез ташыган кебек көчле ташкын булып, бу илнең батыр җегетләре, ярлылары, бил бөгүчеләре, җитез егетләре, уңган кызлары күтәрелделәр ди Капкорсак патшага каршы. Изелгән илнең барлык почмакларыннан күтәрелеп, корыш ташкын шикелле алган тулып килеп җиттеләр ди алар Капкорсак патша сараена. Сезме безнең энеләребезнең йөрәк итен кимерүче? Сезме безнең кардәшләребезнең йөрәк канын алтын стаканнарга салып ичүче? Сезме безнең туганнарыбызның асыл сөякләреннән үзегезгә сарайлар салдыручы дип барып ябыштылар ди алар Капкорсак патшаның һәм министрларның бугазына.
Капкырсак патшаның министрлары, сакчылары, солдатлары тукталып хәл җыеп сугышып караганнар иде дә, булдыра алмыйча кайсы кая качып беттеләр ди. Капкырсак патшаны юк итеп, аның барлык министрларын куып, яңа ил төзеделәр ди яңа хуҗалар. Büyük көрәштә курбан булучыларның каннары буялган байракны җилфердәтеп, алгы җиңүләргә өндәде ди яңа хуҗаларның зирәк юлбашчысы. Бер селкенделәр, богаулар кыйлды ди, көч җыеп икенче селкенделәр, дошманнар чигенделәр ди. Бик зирәк сакал сирәкне исән сау калдырдылар ди. Таҗлар урынына безгә пөхтәләп, зур машиналар ясарсың дигән бурыч тапшырдылар ди аңа. Тынычланып калды, иркен сулыш алды ди бу ил. Бу илдә инде эшче канын имүче сөлекләр дә, сука артыннан бил бүгүчеләрне изүчеләр дә бөтенләй калмадылар ди. Хәзер заводлар, фабрикалар батыр җегетләрнең балаларына бирелгән. Алар шатланып, рәхәтләнеп үзләре өчен үзләре эшлиләр ди. Кара туфраклы җирләр, чәчәк атып, хуш ис аңкып торган болыннар бил бүгүче бабайның малайларына тапшырылганнар. Алар сөенә-сөенә ул җирләрдә иген игәләр ди. Җитез егетнең балалары да бу илне сөяләр, аңа үзләренең акыл көчләрен кызганмый бирәләр ди. Бер нинди дә патша юк ди алар илендә. Алар үз илләренә үзләре баш булып яшиләр ди. Яшәгән сайын яшисе килә. Һәр кичнең иртәсен, һәр төннең таңын күргән сайын күрәсе килә ди алар илендә. Гөлгә төренгән ил, дөньяда иң бәхетле, дөньяда иң матур ил алар иле ди. Төнлә берлән бакчада бер аллы гөлле күбәләк ышкалап йөргәндә уйнап, анда-монда чүгәләп, күрде кырда бик матур бер әллә нәрсә ялтырый, нурлана, җем-җем итә, йолдыз шикелле калтырый. Күбәләкнең бер дә чик юк, һәр матурга гыйшкына. Тиз генә ул барды да кунды матур зат өстенә. Ул матур зат юлчылардан сүнми калган ут иде. Күбәләк булды хәләк, шунда куна, янды, киде. Һәр ялтыраган алтын түгел. Синий
Бүдәнә белән төлке. Җәйнең иң матур вакытларында бүдәнә белән төлке дус булып йөрергә сүз бирешкәннәр ди. Бу ике дус йөриләр икән, йөри торгач, төлке бүдәнәгә зарланыбрак булай дип әйтә ди. Эй, иптәш, минем карыным бик ачты, нәрсә генә табып ашарга инде дигән. Бүдәнә аңа җавап биреп, әллә син миңа ышанмыйсыңмы? Мин синең тамагыңны туйдыра алам бит дигән. Төлкегә алайса туйдыра алсаң туйдырып кара инде, ничек итеп туйдырырсың икән дигән. Әйдә киттек, әнә теге юл буена дип, калын арыш уҗымы арасыннан бүдәнә төлкене бер юл белән алып килгән. Ярый, юл буена килеп җиткәч, ике дус тагын да киңәш итешкәннәр. Менә син шуннан юл читеннән генә качып-пысып юл өстен күзәтеп тор. Ә мин юлның үзенә чыгам дигән бүдәнә. Төлке арыш уҗымы арасына ятып, юл өстен күзәтеп тора башлый. Күрә, бер бик яхшы гына киенгән, ясанган ир белән хатын кулына тиенчек тотып кунактан кайтып киләләр икән. Хатын иренә эндәшә, кара әле, син әйтәм, алдыбыздан бер бүдәнә җигереп бара. Уша алмый бугай ул. Әйдә шуны тотыйкчы, кайткач суярбыз, бүдәнә итен бик тәмле диләр аны икән ди. Булар ирле хатынлы икәүләп бүдәнәне куа башлыйлар. Ә бүдәнә ни очмый, ни тоттырмый, шулар тирәсендә җигерә. Ире хатынга карап, син әйтәм, куйчы шул кулыңдагы күчтәнәчләреңне, тотыйк әле шуны ди. Хатын кулындагы күчтәнәчне юл читенә куеп, иркенләп куарга тотына. Китәләр булар, китәләр. Бүдәнә ир белән хатынны хәтсез генә җиргә алдап алып киткәч, төлке арыш уҗымы арасыннан чыга да, күчтәнәч динәгән тиенчекне эләктереп, уҗым арасына кереп яшеренә. Моны белгән бүдәнә ир белән хатын алдыннан очып китеп югала. Инде ир белән хатын күчтәнәчне эзли башлыйлар. Китәләр. Алар үзләре кунак булып кайтырга чыккан авыл кырыена килеп җитәләр, тик күчтәнәчне тапмыйлар. Каһар төшкере, мөгаен ул бүдәнә дигәнебез җен булгандыр. Күчтәнәчебездән яздырыр өчен шулай алдагандыр дип, сукрана кайтып киттеләр ди. Бүдәнә төлкенең күчтәнәчне эләктереп, уҗым арасына кереп киткәнен күреп, ир белән хатынны ташлап очып китә. Ә төлке монда күчтәнәчне шишеп җибәрсә ни күрсен? Тиенчек эчендә бер калач, бер пешкән тавык, белен, бәлеш, бары да бар иде ди. Төлке кымсызланып ашарга керешә. Бүдәнә килеп җитү белән бек иреләнеп кенә, "Ни хәл, дус? Тамак туямы?" дип сорый. Төлке авызына белен тутырган килеш шәйни җавап бирә. "Мондый азыкларны туганымнан бирле беренче тапкыр күрәм. Рәхмәт, дус кеше. Мә үзең дә авыз ит" дип, төлке бүдәнәгә бер кисәк симез калҗа бирә. Бүдәнә дә ашый. Шулай алар яхшылап тамакларын туйдыралар да тагын күтәренке күңел белән төлке сүзгә керешә. "Ярый, дус, тамакны туйдырдың инде. Минем тагын да бер теләк бар иде. Инде мине куркыта алырсыңмы? Яле көчең җитсә куркытып кара" ди. Бүдәнә, була ул? Ник сине куркыта алмаска? Менә хәзер син ике күзеңне йом да, минем койрыгымнан тешлә. Мин кая таба очсам, син дә шулай минем артымнан калмыйча чап ди. Төлке бүдәнәнең койрыгын тешләп, бүдәнә очкан якка таба чаба ди. Ә үзе кая таба барганын сизми дә, күрми дә ди. Шулай итеп бүдәнә төлкене аучыларның янына ук китереп җиткерә. Бүдәнә, "Инде күзеңне ач, төлке" ди. Аучылар төлкене күрү белән аңа ташланалар. Төлке эшнең начар икәнен күрә. Бер яктан этләр үрә куалар, икенче яктан аучылар аталар, җәдәрәләр төлкенең кулак яфрагы кырыннан выжылдап узалар.
Бүдәнә үзе очты да югалды ди. Шулай итеп, төлке көч хәл белән әрәмәле үзәнгә эләгеп, куе таллар арасына кереп яшеренә. Бүдәнә төлке янына килеп җитә. Төлкенең телләре салынган, сулулары кысылган, ул бөтен гәүдәсен хәрәкәтләндереп сулый ди. Бүдәнә: "Хәл ничек? Курыкмадыңмы?" дип сорый. Төлке көч хәл белән генә сулап кына җавап бирә. "Туганнан бирле бу хәтле курыкканым юк иде. Әздән калдым" ди. "Үзең дә куркыта беләсең икән" ди. Төлке хәл алып, тынычланганнан соң тагын сүзгә керешеп булай ди. "Ярар, дус кеше, тамагыңны туйдырдың, рәхмәт анысына, тамагым тук. Бик каты куркыттың, монысы өчен дә рәхмәт сиңа. Инде миңа бер бик кызык эш күрсәтеп күлдерә алырсыңмы?" Бүдәнә: "Була ул, ник булмасын. Кич тә булып килә инде, бик вакыт чак. Әйдә минем артымнан, менә шушы чыккыр буе белән генә китик әле. Әнә теге күренеп торган авылга барып кайтыйк. Караны, сак бул, этләргә күренмәс кирәк, тырыш. Көлке куркынычка әйләнә күрмәсен" дип алдан Бүдәнә, аның артыннан төлке авылга таба киттеләр ди. Бик сакланып кына Бүдәнә артыннан төлке дә бер кешенең лапасына кача гына барып кирделәр ди. Бу кунактан кайтканда Бүдәнәгә алданып, күчтәнәчләрен югалткан ир белән хатынның ихатасы икән. Ир утынлыкта казыклар учлап маташа, хатын аннан аз гына читтәрәк абзар капкасы төбендә сыер савып утыра икән ди. Бүдәнә белән төлке бу ир белән хатынны лапасның бер тишек урыныннан күзәтәләр дә, ди. Бүдәнә: "Син шушы тишектән генә карап тор инде, көлеп авызыңны җырып чыгара күрмәде икән." Ярар. Төлке бик диккать белән генә карап тора башлый. Бүдәнә лапастан очып чыгып китә дә иң элек ирнең очлый торган казыгы башына куна. Аны сыер савып утырган җиреннән хатыны күреп: Син әйтәм, очлый торган казыгыңның башына бер бүдәнә килеп кунды. Әллә ул безнең күчтәнәчләребезне югалттырган жүләр бүдәнә шул үзе микән? Бәреп кенә төшерсенә" дип кычкырырга тотынган. Ир казыгын селтәү белән Бүдәнә оча да хатынның савып торган сыерының мөгезенә килеп куна. Хатын тагын кычкыра башлый: "Син әйтәм, карасана, сыер мөгезенә килеп кунды, казыгың белән генә дәрсенә." Шулай дигәч, ире ипләп кенә сыер янына казыгын күтәреп килә. Ул арада Бүдәнә сыерның мөгезеннән очып хатынның башына куна. Ир аны моны хәтерләмичә хатынның башына кунган Бүдәнәгә сугам дип, кулындагы казыгы белән хатынның башына кундыра. Бүдәнә очып та китә. Бу тамашаны күреп, көлә-көлә төлкенең авызы җырылып беткән ди. Үз телемдә татарча матур итеп, әни диям сөеп, әнигә рәхмәт әйтеп. Куанам, шатланам, туган телем татар теле, әнкәм теле булганга, әткәм теле, бабам теле булганга. Үз телемдә татарча тәмле итеп, рәхмәт үстергәнең өчен татарча әйбәт итеп. Куанам, шатланам, туган телем татар теле, әнкәм теле булганга, әткәм теле, бабам теле булганга. Әбидиям үз телемдә татарча җайлы итеп,
Ул өйрәткәч татарчаны, сөйләшәм яхшы итеп. Куанам, шатланам, туган телем татар теле, әнкәм теле булганга, әткәм теле, әпкәм теле, бабам теле булганга. Бабай диям үз телемдә, татарча горур итеп. Горур булганнар татарлар, нәкъ минем бабам кебек. Куанам, шатланам, туган телем татар теле, әнкәм теле булганга, әткәм теле, әпкәм теле, бабам теле булганга. Kırlarda, bulanda, ormanda, oynayman, ışamın, yaktı gün bulganda. İrkeli hem süye Kıyaşның яктысы Аш булады миңа Чәчәкләр хуш исе. Ничек сатырмышым, ничек күрмәшем, сөйләп бирче төзеп, табыласың ризык. Тик гомерем бик кыска, бары бер көн генә. Бул яхшы, рәнҗетмә һәм тимә син миңа. Аю белән төлке. Бұрын заманда бір аю белән төлке дус булганнар икән ди. Булар байтак вакытлар дуслыкта гомер иткәннәр. Гомерләр үтү белән аюны картлык баскан, ул йөри алмый башлаган. Аю белән төлкенең дуслыкта гомер иткән вакытларында бергәләп җыйган бер тәпән баллары, бер тәпән сары майлары булган икән ди. Булар бал белән майны бик еракка яшереп, картайган көннәрендә бергә ашарга дип сүз куешкан булганнар икән ди. Көннәрдән бер көнне төлке шапырт кына чыгып китә дә юк була. Иртә белән чыгып киткән төлке кич җиткәч кенә кайтып керә. Төлке кайтып керү белән аю әйтә моңа: "Син кая бардың әле, төлке дусты?" "Мин фәлән авылга бардым. Фәлән кешенең хатыны бала тапкан икән, мин шуның баласына исем кушарга бардым" ди. "Улмы, кызмы?" дип сорый аю. "Ул" ди төлке. "Исемен кем дип куйдыгыз?" ди.
башламыш деп қойдым дейді түлкі. Соң сен меңа күштенеш фәлән алып қайтмадыңмы дей. Сен алып қайтырлық бір нәрселері де болмады сол. Аш сулары да әлләни мұл түгелейді дейді түлкі. Сенің тамақ та туқта туғинді түлкі дос, әміне мен нешегірек етіп тамақны туйдырырмын екен де аю. Түлкі аюға аннан-мыннан жиылған түрлі қалдық пыстықларына алып қайтып бере. Аю шул вақт ек білен алданып ята. Не ішләсін? Күннәрден бір күнні түлкі шулай бик иртән тұрып, шыпырт қына басуға шығып кете. Бұ юлы да балмай тәпәннәрі янына барып, туйғаншы ашап қайта бұл. Қайтып кіре. Ол күнні аю мұны тағы да ялығы бірак күте. Қояғына юғалды икен бұды. Әлі бірер жерде ашта фәрендем икен тағын дей. Кеш жетіп, қараңғы түшу білән түлкі қайтып кіре. Нихәл айы дос, ти, исән сауғына тұрдың мұ дей. Исәнлік шул хәтлігі нә дей аю. Мінә сен қой жерлерде еріп қайттың әлі. Ашқа бардым дей түлкі. Кімге, нинди кішіге? Фәлән кішінің хатыны бала тапқан екен. Шуларының балаларына исем қошарға бардым әлі дей. Ай-хай, мені бірде иертмейсің сен де аю. Сені иертірге ярамай шул аю дос. Олар менің өзімнігіне бек олап шақырдылар дей. Сыйлары шәп болды мы соң дей. Бек шәп, бек молдан болды дей. Ир баламы, қыз баламы деп сұрай аю. Ир бала дей түлкі. Исімін нешік қоштығызсың? Исімін яртыланмыш деп қоштым дей түлкі. Ай-ай, бек матур болған екен исімі. Тек сен меңа күштенешті алып қайтмағансың дей. Сеңа күштенеш алып қайтып болмады шул аю дос. Өзлерінің бала шағалары да бек көбейді дей. Шулай дейді, түлкі бек шәп кінә етіп ятып йоқлый. Рәхәтләніп ял иткәннән соң, шул тирәләрдәгенә әйләнгәләп, аюға вақтияк қатқан пұсқан әйберләр алып қайтып бирә. Аю мискін нишләсен, үзе шығып жүрі алмағаш, түлкі алып қайтып биргәннәргә риза болып ята. Атна 10 күн өткәш, түлкі тағын бик иртә тұрып шығып китә. Иртә китә, кеш қайта. Түлкі қайтып кіру білән аю әйті, қоя бардың дей. Ашқа бардым дей түлкі. Кімге тағын? Ауылның тегі үшіндағы фәлән кішінің хатыны бала тапқан екен. Шул балаға исем қошарға деп шақырғаннар еді, шуларға бардым дей. Ир баламы, қыз баламы? Ир бала дей түлкі. Ай-ай-ай-ай, ялан ир балаларға исем қошып қына ересің екен сен дей. Исемін кім деп бұйдығыз? Түпләнміш деп қоштым дей түлкі. Әмеңа бір нәрсәді алып қайтмадыңмы дей. Мен әзірәк кіна күштенеш алып қайттым. Бик көп болмады ғайыплемәгіз енді деп әйттілер дей. Түлкі қаты-құты ипи кисәгіне бик юқағын айтып бал білән май сылаштырып алып қайтқан екен дей. Рәхмәт инде жибәргәш, әлі міне искә түшіруші дә юқ еді, балалары бәхітлі болсын дейді ашы екен аю. Түлкі күнді иртә білән шығып ките, әлі қойларда жүріп, кеш болғаш қана қайтып ята екен дей. Тамақ туқ, қайғы юқ дегенің, аюның түзер хәлі қалмай. Бір күнні шулай түлкінің қайтып кіруін күтіп тұрады, ол қайтып кіру білән қаралы иптәш. Бізге тегі өзіміз қора күнге деп яшырып қойған бал майларыны қозғатып қарарға туры келер ақыры. Мен ашқа өлуден қорқа башладым, аш хәлін тоқ білмей, сен менің хәліні білмейсің дей. Яра, барырбыз дей түлкі. Иртә білән тұрып кетелер бұлар. Бал май тәпәннәрі яшырылған жерге. Барып жетелер. Тәпәннәріні яшырылған жерден алып қарилар. Сауытлар бош, бал білән майдан жилләр искәнди. Аюның бәк қаты ашуы келіп түлкіге әйті. Эй, иптәш, сен де шығып юғалайдың де бұларыны сен өзің ашап бітіргенсіңдір мұғайын де. Йоқ, мен ашамадым де түлкі көзіндегі мұшы алдаша.
Аю ышанмый, юк, синең эшең бу ди. Төлке әйтә, мин ашка суга киткән вакытларда, монда килеп балмайны син үзең ашап бетергәнсеңдер әле ди. Әйдә, менә икебез дә корсакларны кояшка куеп ятыйк, балмайны кем ашаган булса, шуның корсагыннан иреп чыкмый калмас ди. Аю белән төлке корсакларын кояшка куеп яталар. Ятулары гына була ди, кояш җылысына рәхәтләнеп, аю йокыга да китә ди. Аюның йокыга китүе була, төлке торып тәпәннәрнең төбенә ябышып калган балмайны кырып алып, аюның корсагына сылап куя. Шуннан соң төлке аюны уята. Тор, аю дус. Ди, мин ашка суга йөргән вакытта бал белән майны син ашап бетергәнсеңдер дип әйткән идем бит. Дөрес икән ди. Бал белән майны чыннан да син ашап бетергәнсең ди. Юк, төлке дус, бал белән майны мин ашамадым ди. Син ашамыйчы кем ашасын соң аны ди бу? Бал белән майның кайда яшерелгәнен белгән кешенең эше бит бу ди. Төлке дус. Син бит минем ауру икәнемне, чыгып йөри алмаганны белдең бит ди. Сөйләшеп торма инде ди. Аю дус ди төлке. Әнә, урлашып ашаган майларың корсагыңның тышына иреп чыкты бит инде ди. Шулай ди дә, бу хәйләкәр төлке үзенең ауру иптәшен ташлый да китә. Шушы урында безнең әкият тә бетә. Әтидән сорыйм, бу нинди йолдыз, капкага бик нык кагып куелган. Сөйләде әти, бу авыр сугыш, корбаны бабаңа дип уелган. Әнидән сорыйм, нигә әбиләр, бик күп әбиләр ялгыз торалар. Сөйләде әби, сугыш рәхимсез, яуда бабайлар ятып калганнар. Худайдан сорыйм, капкада йолдыз, әбиләр ятим ялгыз булмасын. Худайым әйтә, кешеләр җирдә сугышны гына дип аңласын. Әнидән сорыйм, нигә әбиләр, бик күп әбиләр ялгыз торалар. Сөйләде әби, сугыш рәхимсез, яуда бабайлар ятып калганнар. Әтидән сорыйм, бу нинди йолдыз, капкага бик нык кагып куелган. Сөйләде әти, бу авыр сугыш, корбаны бабаңа дип уелган. Әнидән сорыйм, нигә әбиләр, бик күп әбиләр ялгыз торалар. Сөйләде әби, сугыш рәхимсез, яуда бабайлар ятып калганнар. Сөйләде әби, сугыш рәхимсез, яуда бабайлар ятып калганнар. Болынлыкта үсә гади генә иссез чәчәк. Ялгыш, гүзәл исле чәчәкләр бәйләменә бергә бәйләнмеш. Ярар, бәйләнгән ул анда, соңыннан нәрсә булган соң? Булып киткән үзе хуш исле бик
аз bir zamandan so'ng Шуннан-ку безне тәүфиклы дус-ишләр һәм белешләр дә өйрәтерләр гүзәл гадәткә һәм дә изге эшләргә. Безнең тәрәзә капкачын уя иде минем сөйгән карлыгачын. Ул көн буе авызы берлән балчык ташый, балчык берлән матур итеп уя ясый. Күп эшләде иренмичә, бара-бара чыгарды ул матур балалар да. Ашыксалар карлыгачның балалары, чебен черки тотып кайта аналары. Карлыгачын ямьсез озын кара төндә, каты йоклый оясында, алмый тын да. Бер канатының астына тыга башын, уянмый ул, бөтен кеше тавышлансын. Күк күкрәсен, ялтыр-йылтыр килсен яшен, төн буена нинди каты җил исмәсен, ни булса да бары бер аның өчен. Уянмый ул, селкетми дә барган ашын.
әтием шофер, зор машиналар ерте, рульны бұрып қарарға, қайшақ рөхсәттә итә. Утырам машинага, китәм ерак-еракка, бір көнне барып килдем, әбиләргә кунакка. Утырам машинага, китәм ерак-еракка, бір көнне барып килдем, әбиләргә кунакка. Минем әти төзүче, биек йортлар җиткере. Бардым әле янына, эше беткәч кич белән. Мендем йорт түбәсенә, карыйм болар ягына. Егылып төшәр бит бу дип, аста халык агыла. Мендем йорт түбәсенә, карыйм болар ягына. Егылып төшәр бит бу дип, аста халык агыла. Минем әтием артист, сәхнәдә аның эше. Теләсә кем булдыр алмый андый катлаулы эшне. Үзе җырлый йөгерә, үзе сөйли сикерә. Бии уйный кирәксә, ярылып китә икегә. Үзе җырлый йөгерә, үзе сөйли сикерә. Бии уйный кирәксә, ярылып китә икегә. Тынма, эшлә, и сабый, бел, Тәңредән эшләргә көн. Эшләп аргачтан бирелгәндер тыныч йокларга төн. Иртә торгач та язарга, дәрсен укырга тотын. Тынма, эшлә, тырма тик, тынсаң, тынарсың җомга көн. Күр, ничек эшли кояш. Иртә тора, таң аттыра, көн озын күктә йөзә, һәм көн буенча яктыра. Соңра арган төсле ул ирнеп кенә тауга бата. Йоклый рәхәт ял итә, һәм җир йөзендә йоклата. Син кояштан үрнәк алсаң, иҗтиһад итсәң һаман, күк арасында кояш күк ялтырарсың бер заман. Әбием бәгърем хәлен ничек мине сагын
Мақтаншық ең хорлықлы білесізмі? Бірлі білгісі ярышларда ул бірінші әмәктәпті. Әдәм күлкісі ярышларда ул бірінші әмәктәпті. Әдәм күлкісі Икілі де оннан қалмай мен күмішді. Ул зор ярышта оқушыға ғәрлік инді шыдарлықта. Түгел хурлыққа оқушыға ғәрлік инді шыдарлықта. Түгел хурлыққа Үшлі нәрсе ул ортада мақтаналымый. Тыныш тик тұра медаль болса бақыр ярый оқуда. Бақыр жүк кінә медаль болса бақыр ярый оқуда. Бақыр жүк кінә Дүртілілерінің масайырға хақлары бар. Әлі мәктәптә ярышта да ярап қуя бақыр білән. Бит ул бір рәттә ярышта да ярап қуя бақыр білән. Бит ул бір рәттә Бишле инде дуслар қолын қысам. Кімінің бишлесі тырышқаннар алсын бишле әспорт үзі. Бишле білгісі тырышқанар алсын бишле әспорт үзі. Бишле білгісі Şağın mon jeriyle Məktəb
Niye bugün altın nurlar ormanlarga yugure? Niye bizni kuzgi quyosh jaydagıcha güldüre? Oy nindi kun bu qizig'ira quyosh ko'zini Shul quyoshday yoqdi simon o'qituvchilar kuni Oy nindi kun bu qizig'ira quyosh ko'zini Shul quyoshday yoqdi simon o'qituvchilar kuni Yalg'iz tugil ko'ngildagi bu shodliq O'qituvchi opalarni gul quyoshga o'xshatdiq Oy nindi kun bu shodliq qizartdi yuzini Gul shodliqdan turamalli o'qituvchilar kuni Oy nindi kun bu shodliq qizartdi yuzini Gul shodliqdan turamalli o'qituvchilar kuni Dünya balqi yıldızlarda sönmegenler bu günni Ayda o'zin bu bayramdan qoldirmasqa o'tindi Oy nindi kun bu ko'kda yulduzlar kuldi Ming yıldızdan turgan buket o'qituvchilar kuni Oy nindi kun bu ko'kda yulduzlar kuldi Ming yıldızdan turgan buket o'qituvchilar kuni